Дуслар, менә шушы күңел күтәренке күңел тудыра торган, ниндидер бүгенге кичәнең әһәмиятенә таз килә торган менә шундый җыр белән без үзебезнең очрашуыбызны бергәләп бүгенге юбилярыбызның кичәсен үткәрергә җыелдык. Аны инде белеп тә онытканнардыр, 85 яшькә җитеп инде үзегез беләсез, әй бит, бер күренекле булып аласың, бер күренәсең, ике күренәсең, үзе кечкенә гәүдәгә, шуңа күрә, Госман, туган, мин сине сәхнәгә чакырам. Әйдә сәхнәгә мен, күтәрел, күрсеннәр үзеңне. Күренекле журналист, язучы, бүген синең шушындый юбилей кичәңдә, менә сине яраткан ни кадәр, ни катлы, ни хәтле, шундый сине яраткан барлык, әлбәттә, татар халкы да, шулай ук сине белгән һәм белергә тиешле халык та сине, әлбәттә, хөрмәт итә, бүген синең юбилеең белән бергә шатлана, бәйрәм итә. Ә бүгенге кичәдә бик күп сезнең синең турыда, әлбәттә, мактау сүзләре булыр. Юбилей булгач шулай була инде ул. Чыдап утырырга туры килер сиңа. Үзеңнең кем икәнен белеп кайтып китерсең бүген. Шуңа күрә син бер дә борчылма, синең күңелең күтәрер өчен без сиңа хәзер бүләк тапшырыр өчен әйбәт. Моннан гына укып утырма әле. Барысы да күңелеңдә торсын. Инде ул бүген кичәне үткәрер өчен Миңа бер 10 тапкыр язып бер үк исемлекне китерде. Аркылы-торкылы китерә. Бутап бетерә инде. Мин инде күптән менә исемлекне төзегән идем, әлбәттә. Шул хәтле зур минем монда программа барлыкка килде. Шул хәтле мин сөендем, ни өчен шул хәтле сине хөрмәт итәләр икән, шуннан белдем. Менә шушы программаны төзегәндә үк беленеп тора икән ул, сине никадәр хөрмәт итәләр. Чыннан да, менә аны инде минем сүзләр белән генә аңлатып булмас, һәм әкренләп синең кем икәнлегеңне һәм нинди хөрмәткә лаек булганлыгыңны без чишә башлыйбыз инде бүген. Шулай итеп, иң беренче сине бүләкләүдән башласам, сиңа кадерле сүзләр әйтү өчен зур оешмалардан килгән җитәкчеләребез бар монда. Алар менә рәттә утыралар. Бу рәттә дә, алда да, артта да, инде син алар белән күрешеп чыктың. Шулай итеп, иң беренче сүзне мин президент аппараты исеменнән Хашимова Нурия Минахметовна сезгә бирер идем. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле Осман ага. Рөхсәт итегез, сезне шушы матур, чыннан да 85 яшь инде ул, Аллага шөкер дип әйтә торган яшь. Бу яшьтә дә шушындый, субханалла, булуыгыз бик шатландыра. Шушы матур 85 яшьлек юбилеегыз белән чын күңелдән тәбрик итәргә һәм инде изге теләкләрне, сәламнәрне Татарстан Республика аппараты җитәкчесе Сафаров Әсхәт Әхмәт улы исеменнән дә сезгә җиткерергә рөхсәт итегез. Усман ага әле ул минем якташым да, шулай ук якташлар җәмгыяте рәисе буларак, бөтен Казанда яшәүче Балык бистәсе якташлары исеменнән дә сезне чын күңелдән тәбрик итәбез. Сезгә сәламәтлек, алга таба да шулай матур иттереп иҗат итәргә насыйп булсын. Сез һәрвакыт инде гади дә, тырыш та, әрсез дә дип әйтәсем килә. Сез һәрвакыт елмаеп, якташларыгызны яратып, кешеләрне яратып, тормышны яратып яши торган шәхес. Сезгә озын гомер, сәламәтлек, тормышыгыздан нур беркайчан да китмәсен. Шушылай иттереп, иҗат иттереп, иҗат итеп, үзегезнең яшьләргә үзегезнең зирәк акыллар, акыллы фикерләрегезне җиткереп, киңәшләрегезне биреп, озын-озак яшәгез. Бәйрәм белән сезне! Рәхмәт бик зур, Нурия ханым. Мин конвертта нәрсә бар икәнен беләм, чөнки мин андый конверт алганым, алганым бар иде. Шул хәтле рәхәт конверт ул. Рәхмәт, рәхмәт. Менә шуңа күрә күңелен ачып җибәрү өчен, аннан соң җайлырак сүз китә бит инде, иркенрәк. Шуңа күрә мин Римма Атласовны сезне дә чакырам, журналистлар берлеге җитәкчесе, рәхим итегез. Инде хәзер профессиянең иң төп эшегез шул инде сезнең, журналистика. Шуңа күрә аның хуҗасы менә сезгә инде хәзер үзенең сүзләрен әйтә. Хәерле көн, хөрмәтле Госман Гомәр улы, хөрмәтле кунаклар, язучылар, журналистлар да күп бүген залда, чөнки Госман Гомәрович үзе дә журналист. Мин инде журналистлар берлеге президиумы исеменнән генә түгел, башта Дәүләт Советы рәисе Фәрит Хәйрулла улы Мөхәммәтшин исеменнән, Дәүләт Советы депутатлары исеменнән сезне матур юбилеегыз белән тәбриклисем килә. Бүләге дә бар Фәрит Хәйрулловичның, анысы соңрак, башта. Башта соклану сүзләре. Чынлап та менә 85, мин әле 80 дип торам әле дөресен генә, ялгышканмын икән. Ышанып бетәрлек тә түгел. Чөнки, менә, менә моннан укып белдем, әйе. Иртәрәк белгән идем инде, ну, болай дисәк тә була. Исән сау, Аллага шөкер. Үсми башлады ул хәзер, үсми башлады. Ну, ансы ярый инде, нишләтәсең. Акылда, саф акылда, әмма аякта, шул хәтле актив, шул хәтле бертуктаусыз әле язып тора бертуктаусыз. Китаплар алып керә, бүләк итә. Бер күптән түгел сөйләшеп тә утырган идек. Мин инде Рима Сеңелем, язмас та идем, ди. Но бит язмыйча мөмкин түгел, ди. Шул хәтле кызык кешеләр очрашып, очрап тора, ди, юлда, ди. Мөмкин түгел. Менә шул хәтле иҗади планнары алда әле бик күп аның. Бүгенге тормышны тирәннән аңлый торган кеше. Тормыш үзгәреп тора, ул аны аңлый, алдан чаба, алга чаба һаман. Аның сере нәрсәдә икән дип уйлап-уйлап утырдым да, хәрәкәттә булырга тиеш, минемчә. Ул гомер буе хәрәкәттә. Мин Госман Гомәровичны 1977 елдан бирле беләм. Комсомольск Татария газетасына килгән идем университеттан соң эшләргә. Ул анда авыл яшьләре бүлеген алып бара. Бармаган районы юк иде, ансы инде само собой дигәндәй, бармаган, белмәгән колхозы юк иде, белмәгән, бармаган авылы юк иде, белмәгән җитәкчесе юк иде. Авыл хуҗалыгында алдынгыларны, алдынгылар булган, булган кешеләрне дә барысын да беләдер. Көн саен юлда саллы шундый материаллар чыгып бара иде. Һәр санда дисәм, ялгышмамын, әле кайбер саннарда 2-3 материал чыгадыр. Аннары Татарстан яшьләре, яшьләре кереп, безгә инде күрше редакциягә зарланалар иде, бөтен гонорарны Госман Гомерович алып бетерә дип. Чынлап шулай, әрсез дитләр бит ул шундый инде менә нәрсә. Шулай булгач, шулай, шулай булырга кирәк тә. Шулай булмаса, карга күтәреп китә. Аннары менә журналистлар берлегенә килгәндә инде бу яктан да бик кадерле кеше безнең өчен Госман Гомерович. Безнең журналистлар берлегенә быел 100 ел тулачак, менә декабрь аенда 1918 елда оештырылган булган, аннары төрле сәбәпләре булган иде, аны таркалган безнең союз. 1957 елда аны яңадан торгызганнар һәм шул торгызучылар арасында беренче әгъза булып алынган кешеләр арасында Госман Гомерович та булган. Һәм ул әле бер чорда журналистлар берлегенең җаваплы сәркатибе дә булып эшләгән. Бу яктан да инде сезгә олы рәхмәтләр, Госман Гомерович, чөнки журналистлар берлегенең дә төрле чорлары булды, катлаулы шундый көннәре булды. Беркайчан да ярдәмдән ташламадыгыз, шундый зур-зур эшләр эшләдегез, хезмәт иттегез, киңәшләр биреп, миңа киңәшләр бирдегез. Шуның өчен дә сезгә мең-мең-мең рәхмәтләр. Бөтен иҗат планнарыгыз тормышка ашсын, исәнлек, саулык сезгә. Хәзер Фәрит Хайрулловичның бүләген тапшырам. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисенең рәхмәт хаты язучы, журналист Госман Гомәргә. Сезгә мәдәният өлкәсендәге күп еллык фидакарь хезмәтегез өчен ихлас рәхмәтемне белдерәм, дигән Фәрит Хайруллович. Күпкырлы шәхес, оста журналист, тәҗрибәле белгеч, җаваплы җитәкче буларак сез республикабызда массакүләм мәгълүмат чаралары үсешенә зур өлеш керттегез. Кызыклы, үзенчәлекле, заманга аваздаш әсәрләрегез белән укучы игътибарын яуладыгыз, әдәби даирәдә абруй казандыгыз. Сезгә яңа иҗади уңышлар, күтәренке рух, нык сәламәтлек, иминлек теләп кала Фәрит Хайрулла улы Мөхәммәтшин. Ихлас күңелдән тагын бер тәбрик итәм. Гафу итегез, мин дә хәзер чыгып китәм. Безнең әле тагын ике чара, аның да берсе Равил Шәрәфиевның юбилеена барасы бар. Гафу итегез. Сезне тагын бер бәйрәм белән. Рәхмәт, Римма Классовна. Шаяртып кына әйтәм, чыгып китүчеләр булса, рәхим итегез монда. Без шулай да күңеллерәк итеп алып барабыз, чөнки юбилей кичәсе инде ул бәйрәм бит инде, улай бит бәйрәм. Бүген син әле костюмны, бу костюмны бушатып килгәнсең медальләрдән. Яңалары тагылырга урын калсын дип. Әйе бит. Юк, күкрәкне мин әйтәм. Күкрәкне бушатып. Аннан соң бер йөзем туганы дип әйтәчәкләр. Әй, шулай, шулай. Римма Классовна, бик зур рәхмәт. Чыннан да ул шактый күп мәгълүматлар синең турыда биреп китте. Ә инде тулырак, тагын да тулырак, тагын да тулырак синең турыда сүзләр, хикмәтле сүзләр әйтмичә булмый, чөнки шәхесне белмиләр. Ә мин сиңа әйтим, чыгалар да бу кайбер белмәгән кешеләр сине уйлап утырган, ниндирәк кеше бу соң, бу бирәләр дә бирәләр, моңа бирәләр дә бирәләр. Шуңа күрә турырак мәгълүмат алу өчен инде мин танылган күренекле кешебезгә сүз бирәмен. Ул үзенең менә синең минем китап өстенә, син бүләк иткән китап өстенә куйдың үзенең. Менә шул китапка кереш сүз язган безнең хөрмәтле кешебез башлаган, менә бу шулай итеп башлаган. Үзенең тавышы белән чыгарып була микән, юк микән? Госман Гомәр дигән журналистны һәм язучыны күптән беләбез. Әсәрләрен укыйбыз. Алар хакында уйланып йөрибез. Чөнки алар җаныңны биләп ала, битараф калдырмый. Үзе белән очрашканда бер-беребезгә якты йөз күрсәтеп, хәл-әхвәлләр белешәбез. Әмма үзара мөнәсәбәтләр шуннан артмый. Шунысы да бар, ул кемнәрдер кебек җай туры килгән саен, килмәсә җаен туры китереп, үзен күрсәтергә, нәрсә турындадыр шау-шу күтәрергә дә маһир түгел. Тып-тыныч кына йөри, беркемгә зыян салмас, әмма бөтенесен бөртекләп күрсәтер күргәннәре турында. Ә менә аның турыда бүген Госманның үзеннән дә күбрәк белүче филология фәннәре докторы, КФУ профессоры Фуат ага Галимуллинга сүз бирик әле. Минем кебегрәк сөйләргә тырыш инде. Хәерле көн. Әйе, минем сүзләр Госман абый турындагы сүзләр яңгырый башлады. Инде чынлап та мин үз вакытында аңа булган бөтен хисләремне, мөнәсәбәтемне шушы кереш сүздә әйткән идем. Аның китаплары күп, әлбәттә, менә бу Дәверләр мөнбәре дигән китабы ул безнең әдәбиятыбызда өр-яңа сүз булды. Менә андый эчтәлектәге, андый бик күп төрле мозаикадан төзелгән китап, кешеләр турындагы, затлы шәхесләр турындагы китап бүтән юк. Аны энциклопедия белән генә чагыштырырга мөмкин. Менә бүген бик мәгънәле җыр белән башлап җибәрде Алмазыбыз. Ул Александр Кучеревның Гөлшат Зәйнашева сүзләренә язган Туган җирем Татарстан. Мин бәхетле, сине сөюемне әйтә алсам шушы җырымда дигән җөмлә бар анда. Менә безнең юбилярыбыз Госман ага бүген бәхетле. Чөнки сине дигән вакытта без инде әлбәттә халкыбызны күздә тотабыз, туган Татарстаныбызны, зур милләтебезне, аның үткәнен, аның кайгы хәсрәтләрен һәм әлбәттә борчуларын, менә бөтенесен ул үзенең әсәрләрендә иңләде дип әйтергә мөмкин. Госман абый кечкенә калган ул, әйе, чын гәүдәсе ягыннан, ләкин кечкенә дә эче төшкенә дигән сүз бар шулай бит. Әйе, безнең әдәбиятыбызда, журналистикада искиткеч зур хезмәт башкарган кеше ул. Бәлки зуррак та үсеп киткән булыр иде. Менә сугыш башланганда аңа нибары 9 яшь булган. Һәм шул сугыш вакытында һөнәргә өйрәнеп, станок артына баскан фрезерчы булып, күз алдына китерегез, ул вакытта ул бигрәк тә кечкенә булгандыр. Әле яше ягыннан да шулай бит. Менә күрәсең, җитәкчеләр инде шушы бала-чагага хәтәр эшләрне тапшырырга мәҗбүр булганнар. Ул куркыныч та бит әле. Һәм шул кадәр төгәл детальләрне эшләп чыгару өчен, әйе, менә Госман абыебызны станок артына бастырганнар. Аның беренче китабы да Гармон телләре 12, журналистикада инде бик зур тәҗрибә топлаганнан соң язылган әсәре ул аның. Әнә шул үзенең бәхетсез һәм шул ук вакытта ил өчен нәрсәдер эшләдем дип әйтә алган бәхетле еллары турында. Менә Калмык республикасындагы ятимнәр йортында булган балалар Сталинград сугышына, мәйданына килеп эләгәләр. Һәм шунда алар зурлар да кичерә алмаган искиткеч авырлыклар алдында калалар. Һәм анда Гали Сафин дигән малайның үткәннәре Госман абыйның үзенең үткәннәре белән аваздаш. Сталинград сугышындагы балаларның шушы фаҗигасе турында бездә әле бүтән әсәр юк иде. Дөресен әйткән вакытта ул илебез, зур илебез күләмендә дә юк әле. Менә Госман абый үзенең әдәби иҗатка булган беренче адымын шушы әсәр белән башлады һәм ул безнең әдәбиятыбызда үз вакытында гына түгел, менә хәзер дә зур бәя алды. Аның иҗатына күренекле язучыларыбыз Барлас Камалов, Әхәт Сафиуллин, Әхмәт Гадел һәм башка каләмдәшләре бәя бирделәр. Билгеле булганча, Барлас Камалов әдәбиятны таный торган, стильләрдә гаҗәп шушындый тирән йөзә торган, колачлы йөзә торган әдип иде. Һәм ул инде, әлбәттә, каләмдәшенең менә бу иҗади мөмкинлекләрен үз вакытында тиешенчә бәяләде һәм менә бүген ышанып әйтергә мөмкин. Госман Гомәр үзенең иҗатында аңа баглаган шушы өметне тулысынча аклады. Барлас абый күрсәтә. Аны Сибгат абый да үз вакытында әйткән иде. Госман Гомәр каләменең өстенлеге шунда, ул үзе күргәнне, үзе белгәнне яза. Шуңа күрә ышандыра. Сюжет төзи белә һәм образларны кирәкле штрихлар белән баетып, безнең алга, укучы алдына җанлы кешеләрне сурәтләп бастыра ала. Менә бу өч сыйфатны күрсәтү, ул инде язучы өчен искиткеч зур бәя. Чөнки һәрбер язучы шушыларга ирешергә омтыла. Ягъни инде әдәбият белемендә мәгълүм булган сүз, язучы ул стиль. Әйе. Менә шушы стилеңне тапмадыңмы, син инде әйләнеп йөрисең һәм әлбәттә тиешенчә танылу ала алмыйсың. Госман абый хәт әдәбиятка ул шактый соң килде. Менә 50 яшьтә генә әле ул чын-чынлап яза башлады. Беренче әсәре белән әнә шул стилен тапты. Ягъни аның әнә шул чынбарлыктагыга тугры калып иҗат итүе барлык әсәрләрендә дә күренә. Менә 80нче елларда теге Тәпләп дигән шундый куркынычлы төркемнәр барлыкка килгән иде. Ул алар турында да язды, галимнәр турында да язды. Чөнки журналист эше аны бик күп кешеләр, шәхесләр белән очраштырды. Менә аның әлеге телгә алынган даһилар мөнбәре дигән хезмәтен мин аеруча сүз башында да әйтеп киттем. Һәм Госман Гомәр иҗатында гына түгел, ә бәлки гомумән татар әдәбиятында өр-яңа сүз икәнлеген тагын бер тапкыр ассызыклап әйтәсем килә. Менә анда мин санап утырдым, каядыр 400гә якын шәхес турында сүз бара. Менә шул шәхесләрнең иң төп сыйфатларын, аларның тормышында булган иң төп вакыйгаларын сурәтләп күрсәтә, шул кадәр җыйнак бер мәйданда образлы итеп. Менә болар, Госман абый, сезнең шушы шәхесләребез турында энциклопедия дип аталырга тиешле хезмәтегез барлыкка килә. Һәм мин теге энциклопедиядәге мәгълүматлар янына сезнең китаптан бу кешеләр турындагы Әле беркайда да булмаган фикерләрне вак-вак хәрефләр белән язып чыктым. Һәм инде алга таба энциклопедия басылга калган очракта, шушы штрихларны өстәгән вакытта бу энциклопедия искиткеч бай булачак. Менә без әдәбият укытканда, әдәбият тарихын тикшергән вакытта сезнең бу хезмәтегезне өстәл китабы итеп файдаланабыз һәм аның киләчәктә дә кулланылышы киң булачак. Менә шушындый кеше ул, шушындый иҗатчы ул, шушындый каләмдәш ул безнең Госман абыебыз. Менә моннан вакыт шулкадәр тиз үтә. 10 ел элек Балык бистәсендә шундый матур кичә уздырылган иде. Анда шулкадәр зур шәхесләр җыелган иде. Менә бүген дә мин залда әнә шундый шәхесләрне күрәм. Атилла Расих, Әмирхан Еники, дөресрәге. Мәгъсүм Насыйбуллинның юбилеен уздырган вакытта аның мәҗлесен ачканда болай дигән иде: Менә, Мәгъсүм, синең зурлыгыңны без шуннан күрәбез инде. Менә түреңдә Атил Расих утыра, Гомәр Бәширов утыра. Менә шундый затлы кешеләр. Димәк, син инде чын мәгънәсендә әдәбиятыбызда танылган, шушындый тәкъдир ителергә тиешле олуг язучы. Менә зал тутырып затлы халык килгән, күренекле шәхесләребез килгән. Менә сез дә, Әмирхан ага, әйткән шушы сүзләргә туры киләсегез. Бәйрәмегез мөбарәк булсын! Рәхмәт! Килми. Моның сәбәбе дә бар. Менә шушы бинага ул рәис булып килгәч, минем кабул иткән Гуритовның Барласканлар язган яткан озак еллар өстәл астында тартмада. Шуны эзләп табып, мине Союзга шунда ук алды. И тагын бер тапкыр керсәм, ниндидер йомыш беләнме, нинең бүлмәсенең уртасына намазлык җәеп, Мансур Шаһи Мәрдән дигән язучыдан намаз укыта. Намаз укыта ди. Менә шуңа күрә Алла рәхмәте язсын, менә шушыны киздер әле. Рәхмәт. Ватанга бик зур рәхмәт. Менә әлеге китапны ясап йөргән вакытта, шулай дип әйтик әле, әйбер ясала бит инде. Миңа аның тышлыгы ничегрәк булыр икән дип миңа шулай сораштырып йөрде Госман ага. Менә бу рәсем болай әйбәтрәк микән, менә болай микән? Әйтәм, син аны менә кырыенарак җәелдереп җибәр әле шул, менә әйтәм, мөнбәрне, мөнбәрне. Ә синең, менә әйтәм, бу бездә теге зиратта гына була торган шикелле булган, әйтәм, кабер ташы шикелле генә. Кырыйга куйсаң, бик матур булыр дип хәбәр биргән. Бик зур рәхмәт әйтте ул миңа, иң беренче аннан иң беренче рәхмәт ишетүчем инде ул бу китап турында. Шуңа күрә шушы китапны, калын китабын миңа күтәреп кергәч, сөенече белән инде, мин әйтәм, үпкәләмисеңме, бер сүз әйтәм, дидем. Кая сиңа, Хәмзин, үпкәлим инде, диде. Мондый сүз иде ул. Госман Гомәрнең бу китабы үзенә караганда калынрак та, зуррак та һәм кыйбатрак та чыккан, ди. Һәм шулай да ул, һәм шулай да беләсезме, Фуат ага әйтеп китте инде, ни хәтле анда шәхесләр кергән. Ул, ә ул бер үзе генә, ни хәтле шәхесне зурлаган. Ә минемчә, ул бу китап белән күтәреп әллә нинди зур сәхнәләргә чыга ала. Шуның артына ияреп, китап артына ияреп. Әйбәт, әйтер сүзе бар, әйтер кешеләре бар, шәхесләре бар, эше бар, иҗаты бар. Менә дигән нәрсә. Молодец. Бу китапның башында, беренче битендә үк язган, узган 100 еллык Алтын гасыр дип атаган ул аны. Безгә кабатланмас һәм онытылмас шәхесләр бүләк итте, дип яза ул. Аларның кайберләрен укучылар игътибарына җиткерергә ниятләп, китабымны нәшриятка илтер алдыннан тагын бер кат укып чыктым. Ярыйсы гына чыккан кыска-кыска хикәяләремнең һәрберсе новелла жанры кысаларына сыешлы әсәр дип әйтә алам. Әйтәсе сүзләрем күп, әмма әйтеп бетерә алмам. Бүген шушы кичәдә аларны дусларым бәлки чагылдырырлар. Ә минем сезне бу кичәдә бераз елмайтасым, күңелегезгә ямь, рәхәтлек бирәсем килде. Шулай яшәүләре җиңелрәк, дип тә куйган. Шулай, шулай җиңелрәк, тагын да җиңелрәк булсын. Сәхнәгә Татарстанның халык артисты Хәлим Җәләлне чакырыйк әле. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм кунаклар. Хәерле кич, хөрмәтле юбилярыбыз Госман абый. Госман абый, бүген сезнең бик зур юбилеегыз, олуг юбилеегыз. Мин сезне якташым буларак та, язучы буларак та ихтирам итеп, шушы олуг бәйрәмегез белән чын күңелемнән тәбрик итәм. Менә миңа кадәр күпме матур сүзләр, котлаулар әйтелгән, миннән соң күпме әйтеләчәк. Мин аларның барысына да ихлас күңелемнән кушылам. Һәм сезгә үземнең иң изге теләкләремне телисем килә. Сезгә Ходай ныклы сәламәтлек бирсен. Иҗатыгыз беркайчан суынмасын, бәрәкәтле озын гомер бирсен. Бәхетле булыгыз. Бәхетегез дәвамлы булсын. Менә сез бүген 85 яшегездә шушы залның түрендә җегетләр кебек елмаеп, кояш кебек яктырып утырасыз. Менә шушы бәхетегез сезне мәңге гомергә дәвам итсен. Юбилейларыгыз котлы булсын. Хәзер мин сезнең игътибарыгызга юбилярның Юлбарыс тырнагы дигән маҗаралы повестеннан бер өзек тәкъдим итәм. Ничек диләр әле? Бер кичкә кер мичкә диләрме? Менә шулайрак. Назим Яраганов та иртәгә кадәр түзәргә карар итте. Хәер, аның бүтән чарасы да юк иде. Ашыгудан бернинди дә мәгънә чыкмаячак. Бу теге сары чәчле чибәр латыш хатыны белән дә иртәгә үк араны өзәргә кирәк. Булды, җитте, иртәгә үк нокта куярга кирәк. Кунакханәнең бормалы тар баскычыннан күтәрелгәндә, Сәрмит аңа сорау биреп куйды. Назимчик, Назарис, син бу йортның нинди тарихи йорт икәнен беләсеңме? Ә белмисең. Алайса әйтәм, бу йорт элек фәхишханә булган. Сугыш вакытында фашистлар яулап алганнан соң, монда немец офицерлары ял итә торган булган. Ә менә бусы безнең бүлмә булыр. Үзем сайлап алдым. Рәхәтләнеп, иркенләп ял итәрбез. Әйдә, үт, түрдән уз. Бүлмәгә кергәч тә кәефе киткән Назыймның күңелен бик тиз күтәрде хатын. Мул итеп табын әзерләде, кыстый-кыстый сыйлады һәм алдындагы рюмкага туктамыйча коньяк коеп торды. Башка вакытта эчүнең чамасын беркайчан да югалтмаган Назыйм бүген чама белән исәпләнеп тормады, салган берен күтәрә бирде һәм бераздан исереп йокыга түнгәнен сизми дә калды. Назимчик, Назарис, җаным, тор инде, тор, бигрәк озак йоклыйсың, әйдә бар, юынып кил. Ах, баш чатный. Башыңны төзәтәбез, җаным, бар, барып кил. Алар кичтән җыелмаган табын янына утырдылар. Назыйм баш төзәтерлек кадәр генә чама белән коньяк эчеп куйды. Өстәл яныннан беренче булып теге кыз кузгалып китте. Тумбочка янына барып утырды. Тумбочка өстендә ниндидер кәгазьләр ята иде. Ә хәзер, Назарис, игътибар белән мине тыңла. Синең монда нибарысы 3000 тәңкә акчаң калган. Ул синең үзеңә генә җитәрлек. Безгә 20 000 тәңкә акча кирәк. Срочно хатыныңа шул хакта телеграмма сук. Син нәрсә, авантюристмы әллә? Авантюристмы? Атналар буе минем белән рәхәт чиккәндә авантюрист түгел идем, ә хәзер давай, давай, сатулашып торма. Миңа дәваланырга кирәк. Һәм сиңа да. Минем бу шәһәрдә бик таныш әйбәт профессорым бар, аның белән сөйләшенгән. Әгәр үземә генә булса, миңа 10 мең дә җитәр иде. Икебезгә булгач, ул 20 меңсез сөйләшеп тә тормаячак. Карале, мин бит, мин бит авырмыйм, диде Назыйм. Менә анысын сиңа инде профессор әйтер. Төшенеп җитмим. Төшенмисеңме? Миндә СПИД. Чит илгә йөри торган диңгезче бүләк итте. Менә хәзер азганнан азга бара. Ул кинәт айнып китте, коелып төште. Нишләргә? Аның курку хисе ачу булып төйнәлә башлады. Нишләтергә бу сары чәчле фахишәне? Кичә бүлмәгә кергәч, ул өстәл өстеннән саллы гына бәллүр вазаны алып, телевизор өстенә куйган иде, шул исенә төшеп шул якка карады, аннары күзе белән бүлмәне айкап чыкты, ләкин аннан да кулайрак әйбер тапмады. Ул әлеге вазаны кулына алды, әкрен генә Сармити янына килде һәм йомшак тавыш белән генә, Син, кадерлем, дөресен сөйлисеңме соң? Дөрес, дөрес, безгә күп яшәргә калмаган. Шул вакыт Назыйм җен ачуы белән селтәнеп, әлеге саллы бәллүр ваза белән аның башына китереп бәрде. Стенага, өстәлгә, тумбочкага кан чәчрәде, идәнгә күл җәелде. Ул ашыгып кына пиджагын алып киде, җыештырып акчаларын кесәсенә тутырды. Аның паспортын кыз үзенең изүенә яшергән иде, ул аны аннан алды да, каннарын сөртеп, акчалары янына салды. Һәм тизрәк, тизрәк моннан бу тирәдән ычкынырга кирәк. Кешегә карага күренергә ярамый. Ул ашыгып ишекне бикләде. Ачкычын палас астына тыкты, урамга чыкты, ләкин аның куркуы кимемәде, киресенчә арта гына барды. Ул бит кеше үтерде. Хәзер кая барырга? Шәһәрдә калырга ярамый. Санаторийда да котылып булмас, кая барырга? Нишләр? Ага. Хәзер үк бу тирәдән ычкынырга кирәк. Эй, такси! Такси буш иде. Ул таксиның арткы утыргычына кереп, бер почмагына сеңеп утырды. Кая барабыз, диде такси. Шәһәр читенә. Шәһәр чите киң, гражданин, иптәш. Ул тагын сискәнеп китте. Аңа бит болай дип беркайчан да мөрәҗәгать иткәннәре юк иде. Гражданин дип җинаятьчеләргә генә әйтәләр түгелме соң? Әйе, ул гомерендә бер мәртәбә дә суд каршына басмаган кеше бүген адәм үтерде. Юк, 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 ул үтерергә теләмәде. Ай, кыз бит үзе, син барыбер үләчәксең, сиңа акча кирәкмәс, диде. Таксист, тизлекне өсти төш, менә сиңа 100, юк, меңне бирәм. Син нәрсә? Миллионермы әллә? Ул борылып аның йөзенә текәлде. Аның агарган йөзен күреп, Сез нәрсә, сездә бәхетсезлекме? дип сорады. Әйе, шулайрак. Ярый, алайса сүз юк. Алда юл озын иде. Назыйм үзенең уйларына чумды. Ул хәзер Сәрми турында уйламый да. Аның бөтен уе Казанда. Димәк, аны төп башына утыртучы Хәбибуллин икән. Димәк, юлбарыс тырнагының кулдан ычкынуы да шуның аркасында. Ә бит ул юлбарыс тырнагы аны гомере буе саклап килде, бәла-казалардан саклады. Аны дәрәҗәләргә үстерде, бәхет өстәде. Ә хәзер шул юлбарыс тырнагының югалуы булды, бәхет сараеның җимерелә башлавы булды. Улы Илмирның төрмәгә эләгүе дә шушының аркасында иде. Бетте бәхет, җимерелде. Чәлпәрәмә килде. Кая барырга? Казанга кайту турында уйларга да ярамый, чөнки Казанга кайту ул үз аягың белән тәмугка килеп керү иде. Нишләргә, кая барырга? Икебез дә үләчәкбез, диде бит хәшәрәт. Үзе дөмекте, ә менә Назыймга кая барырга? Күпергә җитәрәк, ул таксистның иңенә кагылып алды. Хәзер сулга борыл. Минем асылмалы күпер өстеннән вагоннан чыгасым килә, ә син астан күпернең теге ягына чык та мине шунда көтеп утыр, ә акчасын менә хәзер үк ал. Ул таксистның кулына 5 данә йөзәр сумлык салгач, таксист аптырап китте. Ләкин акчаны җыйнап кесәсенә салды да, аргы якка таба юлын дәвам итте. Астан караганда, су аста бик еракта, анда ажгырып Гаю елгасы ага. Мондый ажгырып аккан елганы аның беренче күрүе иде. Бүген Кичү станциясендә пассажирлар да, әллә ни күп туристлар да күренми. Ул бер мәшәкатьсез билет, билет алды һәм вагонга кереп утырды. 22 кешелек вагонда алар барысы 7-8 кеше иде. Әлеге күпердән, дуга сыман күпердән өскә күтәрелгән саен, су һаман да еракта, түбәндә күренде. Чү! Анда зәңгәр утлы ике машина килеп туктады. Милицияме? Кая баралар? Каян киләләр? Ә нигә кабаланалар? Кара ничек элдертәләр. Күпернең икенче ягына юл тоттылар. Димәк, димәк, юл ябылды. Ул капкында. Ул бер сүз дәшмичә ишек янына килде. Бераз вакыт икеләнеп торды. Аннары ишекне көч белән ачып, тәвәккәлләп түбәнгә караңгы упкынга ташланды. Аның җан ачысы белән кычкырган тавышы гына ишетелеп калды. Кичкә таба елга тамагыннан аның үле гәүдәсен табып алдылар. Врачлар аның суга тончыгудан түгел, ә йөрәге ярылудан икәнен расладылар. Әле һавадан очып төшкәндә үк мәрхүмнең йөрәге ярылган булган икән. Шунысы кызык. Ригадан Казанга самолетта алып кайту өчен аны алып кайтырга хатыны Сүрия түгел, ә яраткан балдызы чибәр Ләлә килгән иде. Аңа да тәфсилләп аңлатып тормадылар. Бәхетсезлек аркасында һәлак булган гына диделәр. Казанга кайтып төшкәндә Ләләнең шомырт кара чәчләре ап-ак булган иде. Ак чәчләр ягында кара фаҗига төсмерләренең кайдан пәйда булганын ул үзе генә чамалый иде. Рәхмәт Рәхмәт. Хәзер Госман туган, синең моңа хәтле нәрсә ашап торганыңны беләчәкбез. Әйе, чакырам хәзер синең каршыга, синең яныңа, тамашачылар каршына. Птицепром җитәкчесе Марс әфәнде Алиевна. Рәхим ит, Марс әфәнде. Хөрмәтле Госман абый дип әйтәм, чөнки без һәрвакыт сиңа абый булдың. И менә шулай матур гына итеп, мин яшь колхоз председателе Госман абый корреспондент килә дигәч, каршы алдым. Менә шушы көннәрдән 77 елның май айларында менә беренче очрашуларыбыз шулай. Госман абый, менә шушы узган гомер, бөтенесе күз алдында, без сезнең белән аралашып, матур итеп гомер иттек. Менә бүгенгесе көндә үзеңнең булган менә шушы данлыклы юлда, данлыклы юбилей көнендә чын күңелдән бөтен колхоз рәисләре исеменнән бик күп дусларым иде. Авыл хуҗалыгы министрлыгында эшләгән вакытта күп кенә хөрмәт итә торган иптәшләрем булды. Алар исеменнән сине менә шушы юбилеең белән чын күңелдән авыл хуҗалыгы тармагында эшләүчеләр исеменнән сине юбилеең белән бик зур рәхмәт һәм котлау рөхсәт кабул итегез. Бүләк Усман абый колхоз председателенең Татцифром җитәкчесе монда сиңа бүләкләрне күтәреп сәхнәгә килмәдем, бөтенесе илдә булыр. Ә үзем синең турыда әйтә торган сүзләрем бик күп, бик матур. Без инде аларны тарихны күрсәтсәк, язсак, менә шушы 77 елдан алып булган сүзләр бөтенесе инде син язу эшләреңдә, китапларыңда, статьяларда булды. Менә алар бөтенесе дә күз алдында. Инде мин кыскача гына менә шушы бинада синең белән дуслашып та, танышып та китүләрем Гомәр Галинең 100 еллыгыннан башланып китте. Чөнки менә шушы Язучылар союзы председателенең Гомәр Гали, минем әтинең двоюродный браты инде ул. Менә аның белән танышып, менә шулай итеп, менә шу бинада синең белән тагын китаплар булдыру турында да сүз алып бардык. Ул турыда кошчылык тармагы буенча да без инде ярышып, менә шу 1998 елда шу тармакка күчкәннән соң, син һәрвакытта кошчылык тармагындагы булган хезмәт турында, хезмәттә җитәкчеләре, хезмәттә эшләүче, птицеводствода эшләүче менә шу кошчылык тармагында эшләгән кешеләр турында бик матур итеп язып килдегез. Матур гына Татарстан Республикасында беренче 2007 елда без күркә ите җитештерергә булдык. Чөнки шушыны матур итеп күрсәтә белдең. Ул республикада бик матур итеп таралды. Иң зурсы гына сиңа менә шу юбилей табынында синең 18 килограммны күркә ите дә булыр бүләк юбилейга. Алар бөтенесе күз елында. Аның конверты да булыр. Усман абый, менә шушы хезмәтең сукаларга, җир сукаларга, чәчәргә, урырга, бөтен кеше эшли ала торган эшләрнең менә шунда колхозда аларга дәрт бирүче кеше икәнлеген турында аңладым. Чөнки колхоз председателенең бер генә менә шундый положительный иткән вакытлары мин яшь вакытта әле 30 яшьләрендә булмаган егеткә җылы гына матур газетада булган статья улы зур үтәргеч иде. Шунда инде мин уйладым, менә соңгы вакытларында да кайда гына эшләгән тармагында да менә шулай, әгәр дә синең каләмнәреңнең менә шулай итеп файдалы, зур итеп мактап сөйләгән сүзләрең һәр вакытта этәргеч булып килде. Син шул вакытта җирдә, чәчүдә дә булдың, уруда да булдың, сугуда да, ягъни менә шу кошчылык тармагында эшләгән вакытта да шулай ук менә бөтенесе син катнашкан кешеләр эшләрең булды кебек. Шуңа күрә бик шушы юбилей көнендә сиңа бик зур рәхмәт әйтәсем килә, үзеңнең менә шулай булган каләм остасы булуыңда, үзеңнең кеше буларак булуыңда, минем дусларымның да дуслары булуың турында бик зур гына рәхмәт. Үзеңнең юбилей белән исәнлек, саулык теләп, алда көннәрдә дә матур гына шулай тагы икенче юбилеенда менә шулай менә шу бинада булдырырга булсын, Ходай Тәгалә. Ул үзе бер горурлык республикада менә шушындый данлыклы кешеләр шушы яшькә кадәр җитәрлек шартлар тудырылган, азык-төлек җитештерелгән. Менә алар бөтенесе, Усман абый, синең өлешең бик зур. Республикабызда син танылган язучыларның берсе. И синең менә шул авыл хуҗалыгы министрлыгы исеменнән дә безнең Марат Әхмәтов мин аларга әйткән идем инде, мин бик зур булган кеше, авыл хуҗалыгына бик зур өлешен керткән кеше дигән сүз дә әйтеп куйды. Шуңа күрә чын күңелдән сине тагы бер мәртәбә үзеңнең юбилеең белән исәнлек, саулык теләп, алдагы яхшы гомер. Сау бул. Бу бит республиканы безне хәләл тавык итләре, күркә итләре белән үзе сыйлаган кеше. Хәләлне мул итеп күп итеп җитештерде. Минем 50 ел инде шунда үткәрде ул. Озак еллар. Мин инде аның хәзер соңгы гамәлен әйтәм. Чабакса авылы бар, Чабакса инде ул Чабакса, әни Чыбык-чабыктан киткән бүлгән тарантас. Менә шул хуҗалыкта аның бик зур, бик матур мәчете бар, салып куйдык. Казан Аллаһ йорты. Ну, бүгенге көндә дә расходларын, чыгымнарын үзе тота. Менә шундый кеше, минем янга килгән министрлар һәрберсе дә шулай. Жилфонд ипотекадан Шәрифуллин Мидхәт Мөхәммәтович нәрсә дип әйтер икән? Мөхәммәтович? Газизович. Газизович, ә монда дөрес язмаганнар. Миңа данныйлар бирделәр шулай. Рәхим итегез. Дөрес сөйләргә кирәк. Беренчедән, хөрмәтле тамашачылар дип әйтергә кирәк. Һәрбер утырганыбыз без тамашачы һәм тамашаны карап утырабыз. Бу тамашаның төп герое безнең Госман кардәш. Госман туган, безнең яшьтәш. Яшен башы түгел. Менә чыннан да ир җир йөзендә ир җегетлеге булу ул барлык кешегә дә бирелгәндер Аллаһы Тәгалә тарафыннан. Ләкин аны оештыра белеп, вакытында җаен табып белеп һәм шушындый халык арасында кирәклегеңне күрсәтә белү ысуллары бер бар кешедә дә түгел. Ә менә бик матур әйттеләр, бәләкәй булса да, ну ләкин теш кенә булган кеше Госман үзенең шушындый осталык юллары белән нинди генә катлаулы оешмалар булса да, аларга барып кереп, үзенең алдына куйган максатына ирешергә тырыша. Менә шуның өчен бик зур да анарга без рәхмәтле һәм лаеклы. Безнең торак фонды ул Рәсәй күләмендә беренче һәм башка төбәкләрдә андый торак фонды эшләми. Мактанудан түгел, беренче торак фонды тузган торакны 2000дә, то есть 1195 елны башлаганнан соң 2004 елга кадәр 50 мең гаиләне бушлай фатирлы иткән фонд. Менә шушы вакытта Госман арага кереп, җайлап, халыкларга аның кирәклеген аңлаткан кеше. Иң җиңен сызганып, кулындагы җиңенә түгел, чалбар баракларында тездән югары сыңланып, йөгереп-йөгереп аны эшләгән кеше. Анарга бик зур рәхмәт шуның өчен. Аннан соң икенче өлеше социаль ипотека күчкәннән соң бүгенге көнне горурланып әйтә алабыз. Татарстан күләмендә 267 мең фатирлы булды бүген кешеләр. Бер яңа фатирлы һәм ташламалы бәяләр белән. Билгеле, ул җиңел генә бармый. Менә шушыны җиңел бару өчен әйтергә кирәк. Госманның күп өлеше тиде безнең фондка. Аның ярдәме белән ул килеп киңәш итә дә, икенче көнне кирәк нәрсәне халыкка җиткереп, дәвам иттереп, безнең эшне уңгайга оештыра. Шуның өчен без аның чыннан да шушындый җыр егет икәнен беләбез. Аны кабул итәбез һәр вакытта. Безнең җитәкчегә Талгат Мидхәтовка анда кешеләр рәхәтләнеп беркем дә керә алмый, аңлаша да алмыйлар. Ул сайланган кешеләрне генә кабул итә ала, кирәкле кешеләрне генә, файдалы кешеләрне генә. Шушыларның берсе Госман әфәнде. Ул килеп керсә, Мидхәт Газизович нишли икән болай? Мин әйтәм, болайрак эшлә дидем дә, шулай иттерә дә барып кереп тә китә. Һәм эшне башкарып та чыга. Менә шуның өчен бүгенге көннең тантаналы кичәдә бу ифрат та матур тантаналы кичә. Мин алдан баштан ук әйтеп куярга телим. Уйламасыннар сиңа бүген 85, 58 дияргә кирәк. 58-дән соң 2 елдан соң әле пенсиягә чыгасың бар. Менә шуның өчен шулай дип әйтик, 58 яшендә дип. Чөнки син шушынарга гөлт иткән җегет 58 яшендә. Безнең Талгат Мидхәт менә мондый рәхмәт хаты язып бирәсеннәр. Бу рәхмәт хаты әйтергә кирәк, мин аның эчтәлеген үзең балалар белән бергә, туганнарың белән бергә, оныкларың белән бергә укырсың. Монда шушындый күңелгә лаеклы һәм бальзам бирә торган сүзләр бар. Менә шушылай иттереп, бу рәхмәт хатын алганнан соң әйтергә кирәк. Чәчәк бүләк итсәк инде без әйтәбез, 5 көннән ул шиңеп юкка чыга. Тәмле ризык килсәң ашап бетерәләр дә югала онытыла. Ә бу тарих битләренә мәңгегә кереп кала. Буыннан буынга күчә һәм әйтәләр. Кара безнең Госман бабабыз нинди булган икән дип горурланалар. Менә рәхәтләнеп кабул итеп алдык. Менә монда син китап ярата торган кеше, беренчедән безнең фондның 20 еллык тарихы. Үзеңнең киләчәктәге әсәрләреңдә мондагы җөмләләрне, мондагы фикерләрне туплап ярдәм итәргә калсын. Ләкин шулар белән бер рәттән тагын бер бик кирәкле китап. Ул да булса бик сирәк кешегә эләгә торган безнең Татарстан җирлегендә обком секретары булып эшләгән хезмәт әйткән Фикрәт Ахметҗанов Табиевка багышланган китап. Бу Мәскәү изданиесе. Менә шушында, менә кабул итеп ал. Миңа фатир биргән кеше. Әйе, әйе. Монысы инде син Татарстан җирлегендә торак фондына күпме кеше куелган да архитектура дигән китаплар бөтен Татарстан җирлегендә нинди төзелешләр бар, барысын да шуларны ала торган китап. Шуннан болай иттереп, менә инде тагын кирәккән вакытта иң кадерле сүзләр яза торган чип-чиста сиңа кенәгә, ә? Менә шушыннан үзеңнең өеңдә кирәк булса бакчагамы, календарьны элеп куясың да, аның өстәлгә куяны бар, ручкалар бар язырга менә шушындыйга бүләкләр. Әйдә салып куйыйк диде. Бу кеше элеккеге хәрби, кайткач атаклы Лашман авылыннан мәктәп директоры, шул яхшы атаклы мәктәп директорын Казанга мәктәп директоры алдылар шәһәргә. Шуннан иң беренче тузган торакны бетерү фондын ул җитәкләде. Хәзер ул анда инде киңәшче, галим буларак хезмәт итә. Мондагы язган сүзләрне ни за что Абдуллин язмады, бу язгандыр дип уйлыйм. Хезмәте бик зур, халыкка әле дә хезмәт итәсе. Рәхмәт. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Менә боларны, боларга өстәмә сүз генә әйтәсем килә. Безнең фондта 260 шәхес эшли. Син безнең фондка 261 кеше булып керәсең штатка. Тикмәгә Биектауда, Әгерҗедә, Аксубайда җитмәгән икәнсең. Әйе. Чөнки ул беренче мәртәбә без йортлар салганда Аксубайга барып күргән өр-яңа урам барлыкка килгән безнең йортлар аркасында. Ул аны китапка язып чыгарган кеше. Шул ук безнең фондның директорын һәр яклап тасвирлап күрсәткән, күрсәтә алган кеше. Шуның өчен сиңа озын гомер, бәхетләр телибез. Киләчәктә Аллаһы Тәгалә үзеңнең исәнлегеңнән салырга менә шул. Шуның өчен Гисметдиновның бер җырының бер куплеты гына. Мөмкин булса. Гомер уза искән җилләр кебек, йөрәкләрдә кала үкенеч. Әҗәлләрдән дару булмас инде, Ходай яшәр өчен бирче көч. Аллаһы Тәгалә ярдәм итсен сезгә. Рәхмәт сезгә, киләчәктә дә шулай бөтен гаиләгезгә бик зур. Мидхәт Газизович булып чыкты. Әйе, әйе. Әйе. Рәхмәт. Мин инде бу нидән иң соңгысы фатирны киңәйтү турында ордер чыга дип уйлаган идем. Шундый тойгылар барлыкка килгән иде. Ә теге урыс әйтмешли, соловья башнем не кормит, монда җыр белән теген мәлем итеп куйдылар, әйе бит. Ну, ну куанып беттең, куандың инде, малай. Ярар, рәхмәт, алга таба. Синең дустың килде, Фатих Котлу. Ул безнең һәрбер кичәбездә шулай мәҗлесебезне, безнең очрашуларны бизәп китә. Фатих, рәхим ит. Котла, котлы булгач. Җырлый дисеңме? Җыр белән. Әйдә, җырла белән. Исәннәрмесез, хөрмәтле язучылар, тамашачылар. Әлбәттә, Госман абый Гомәр, аның үтенече буенча да килдем. Рәхмәтләр яусын Ходай Тәгаләм, хәерле, бәрәкәтле, сау сәламәт озын гомерләр насыйп итсен алга таба да. Менә мин шундый ниләр белән башлап җырга күчәм хәзер. Сандугачлар өзеп сайрый иртә аяз таңнарда, авыр чакта бигрәк кирәк бер-береңне аңларга. Җилбер-җилбер йөргәндә җилләр ача куенымны, янып-көеп йөргәндә дус-иш ача күңелемне. Һәм бер төрек мәкале, Һәр әйбернең яңасы, һәр нәрсәнең яңасы дусның искесе кадерлерәк, кыйммәтлерәк. Безнең бу җыр Иске дуслар дип атала. Аның сүзләре болай да бик гади. Шулай да мин әзерлек булсын өчен татарча тәрҗемәсен бирергә булдым башта. Аңлашыла болай да үзе. Онытылган берәм-берәм. Иске дуслар, иске дуслар. Ни бер сәлам, ни бер хәбәр, иске дуслар, иске дуслар. Хыял кебек, төшләр кебек, учып киткән кошлар кебек, мүкләр үскән ташлар кебек, иске дуслар, иске дуслар. Онытылган исемнәр дә, инде фәкать рәсемнәрдә. Кайда алар, кай җирләрдә? Иске дуслар, иске дуслар. Unutulmuş birer birer eski dostlar, eski dostlar. Ne bir selam, ne bir haber. Eski dostlar, eski dostlar. Unutulmuş birer birer eski dostlar, eski dostlar. Ne bir selam, ne bir haber. Eski dostlar, eski dostlar. Hayal meyal düşler gibi uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi. Eski dostlar, eski dostlar. Hayal meyal düşler gibi uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi. Eski dostlar, eski dostlar. Unutulmuş isimlerde bilinmez ki nasıl nerede. Şimdi yalnız resimlerde. Eski dostlar, eski dostlar. Unutulmuş isimlerde bilinmez ki nasıl nerede. Şimdi yalnız resimlerde. Eski dostlar, eski dostlar. Eski dostlar, eski dostlar. Eski dostlar, eski dostlar. Bu bir klasik jır, ansın eklim, halk jırı bir klasik jırıdır. Rahmetler yağsın. Rahmet Fatih. Fatih Bey, Türkiye'nin en güzel, çok güzel tübeginde, Ceyran su boyunda, Kahramanmaraş şehrinde tuğan, hem bütün Tatar yazıcıların Türkçe'ye tercüme ettirgan. İyi. Çok güzel. Rahmet. Мин оешмаларны башта оештырып бетерергә исәп бар. Шуңа күрә шундыйрак булыр. Казан Нуры мәчете имам хатибы Алмаз хәзрәт Müslih mi? Egerci'den Şakirov. Ömer Şakirov. Çıksın. Egerciler. Әйе. Бик озакка сузмабыз, яме. Анда безнең газеталар бар, журналлар бар әле. Әле артистларыбыз бар әле. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Барлык мактауларыбыз Аллаһ Тәгаләгә булып, сөекле пәйгамбәребезгә Мухаммад алейхиссәламгә салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешсә иде. Усман абыебыз иде ул безнең мәчетебезнең аксакалы. Безнең мәчетебезгә ул күп-күп еллардан бирле йөри, йөри генә түгел, намазларга йөри, намазлар укый, Аллаһка шөкер. Өйлә намазларында да, икенде дә, ахшамда да, хәтта ястү намазларында да була. Без тату гына бергә-бергә мәчеттә хезмәт итәбез. Чын күңелебездә инде менә мәчет мәхәлләсе исеменнән, мәчеттә эшләүчеләр исеменнән Госман абый, сезне гомер бәйрәмегез белән котлыйбыз. Аллаһ Тәгалә сезгә исәнлек, саулык белән, гаиләгез белән матур булып яшәргә, намазда, гыйбадәттә булырга насыйп итсә иде. Чын күңелебездән. Әйтәсез? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Җәмәгать, менә шушы килеп чыккан чираттан кулланып, мин үзем Әгерҗе районыннан килдем. Килдем дип нәрсә килдем, җибәрелдем. Менә моннан ерак дип әйтик инде Әгерҗенең республиканың бер кырые дип әйтик инде, бер чит районы Краснобор районы бар иде. Ул 30-60 елларда шул эшләп килде. Менә шул 57 елларда, 58 елларда Краснобор районына менә шушы Госман абыебыз, Госман, Госман абыебыз, ул чагында бик дәрәҗәле авыл хуҗалыгы бүлеге башлыгы итеп җибәрелде. Авыл хуҗалыгы бүлеге җитәкчесе булып, менә шундый актив эш башланды. Менә без аңа иногда уйлап та куябыз, значит, ничек ул килеп төште, нинди эшләре белән, ничек шулай холкы белән истә калды. Ул ничектер күктән атылган бер таш кебек килеп төште. Менә Фоат абый дөрес әйтеп, ничек үзенчә бик матур сыйфат белән сыйфатын әйтеп китте аның холкында, соңгы китабына бәяләп. Менә ул Әгерҗедә шундый менә бүгенге көнгә, бүгенге көнгә хәтле менә ничә десятки ел гомер вакыт узса да, аның анда булган чоры, аның эшләгән эшләре һәрвакытта әле безнең күңелебездә. Ул мәктәпләрдә. Менә яшь, 30 яшьлек егет ул вакытта. Менә әле ул Ананов чорына караган, Ананов культурасына караган, менә тарихчылар аны белә, ул чорына караган шәһәр Мулина һәм Малиновка шәһәрләрен табып, аларны раслатып, аларны күрсәтеп, һәм дә шул чорда Бурлы үзе Краснобор зур Кама буенда урнашкан. Менә шул Кама буенда бурлаклар яшәгән землякларны табып, ул землякларны ачып, аларга бер тарихи төс биреп, 57 еллар иптәшләр, уйлагыз әле, бу чорда әле авыл тарихы турында эшләгән кеше юк. Татар тарихы турында эшләгән кеше юк. 30 яшьлек кеше. Күктән төшкән таш. Фоат абый менә аңа нинди хас. Менә ул чорда ук менә. Аның туганда ук канына салган ул холык. Әле ул гына түгел, әле Краснобор авылын, аның тарихын табып, ул гына татар исеме булганын, аның Пәнҗәр икән исеме булганын, һәм ул Пенза авыл шәһәре белән бәйләнеше булганын, аны матур итеп язып, тасвирлап, тарихи музейларда саклап калдырган бик күп материаллар калдырды. Рәхмәт сезгә, Госман абый. Менә Госман абый, менә хәзер бик күп менә җитәкчеләребез алышынды. Бик күп менә без менә газета редакторлары белән мин гына җиде редактор алышынды. Менә буыннан буынга аның яхшы фикерләре, төсе, холкы менә шулай сакланып килде. Бүген дә ул шул кадәр итеп актив эшли. Безнең район белән түгел, бөтен җирдә эшли торгандыр. Менә бер генә сүз белән әйтәсем килә. Госман абый ул булган җирдә тәм бар. Ул тәм бирүче. Тәм булса аш та тәмле, сөйләм дә тәмле, гыйбадәт тә тәмле. Менә шул тәм бирүче ул Госман абый. Ашка салып ашыйлар. Госман абый, сиңа ашка ашасаң, ашар инде бетер иде. Ул тәм гасырлар буе бара. Каннардан булып бара. Шунлыктан Госман абый, менә сиңа чын күңелдән Әгерҗе хәбәрләре нәшрият коллективы исеменнән, сезне белгән әле җитәкчеләребез бар белгән исемнән, менә сезгә шундый бер безгә килеп, Әгерҗе районына килеп, шундый холык салып, шундый из калдырган өчен, саулык, сәламәтлек, иминлек белән, тынычлык белән, калган гомерләребездә менә калган гомерләребезне гыйбадәт белән ул гына түгел, әле ул әле ни өчен уңышның, җиңүнең килгәнен аңлаучы кеше. Һәм кемнән килгәнен белә торган кеше. Ул гыйбадәттә, 5 тапкыр намазда. Саулык, сәламәтлек, иминлек, бик зур рәхмәт Әгерҗе төбәге шәхесләреннән, Әгерҗе төбәге хезмәткәрләреннән һәм журналистларыннан. Сау, сәламәт, Мөхтәрәм туганнар, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Миңа Аллаһ Тәгалә шундый бәхет бирде. Без Госман абый белән күптән түгел генә танышлар, без күршеләр, бер 20 метр генә безнең ара. Аннан соң бергә йөрибез мәчеткә, гыйбадәт кылабыз бергә. Әйтмәкче булам, менә монда Фат абый әйтмешли, кайчандыр минем туганым Барлас абый, мин үзем дә Камалов. Барлас абый аны бәясен, бәя язган ул китапны мин укыдым. Хәзер инде менә миңа шундый бәхет туры килде. Чын үз телем белән аны юбилей белән тәбрикләргә. Усман абый, бик зур рәхмәт. Аллаһ Тәгалә бик тагын бер тапкыр бик зур рәхмәтемне белдерәмен. Шушындый зат белән, шушындый кеше белән мине таныштырган өчен, бергә озын-озын гомер кичерергә насыйп итсен Раббым Аллаһ. Менә ничектер үзе кыскарак тоткан кеше микрофон каршында үзе ничектер яраттырарак төшә. Кебегрәк тоела миңа. Әйе, сезгә дә шулайдыр, әйе бит. Кыскарак булырга кирәк, чөнки хөрмәт итәргә кирәк әле безнең чыгыш ясаучыларны. Менә хәзер сезнең каршыгызда, әлбәттә, дин әһелләре чыгыш ясаганнан соң, инде мин чакырам бу өлкәдә үзен шактый дан тоткан егетебезне, җырчыбызны, күп хезмәт куйган ансамбльдә Рәшит Сөләйманны. Рәхим итегез, ана нинди күркәм кеше кул чабырлык киеме белән үк әзерләнеп килгән. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Бисмиллахи рахмани рахим. Сез беләсез инде, җәмәгать, быел Шахабетдин Мәрҗани елы. Шахабетдин Мәрҗани ул ислам дине белән фәнебезне тәңгәл алып барган шәхес. Без безнең менә Осман Гомәр дә әдәбият белән ислам динен тәңгәл алып баручы. Без анардан үрнәк алырга тиешбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә исәнлек, саулык, озын гомер телибез. Без сездән үрнәк алабыз. Халкыбыз җырлары ата-бабаларыбыз тарафыннан калдырылган тутыкмас мирастыр вә раушан көзгедер дигән бөек шагыйребез Габдулла Тукай. Шул җәүһәр көзгеләрнең берсе Казан сөлгесе. Казаннан Мәскәү күренә диләр бөек манарадан Карасаң, Калдиш, Калдиш, Казан сөлгесе. Апасыннан матур сеңлесе. Калдиш, Калдиш, Казан сөлгесе. Апасыннан матур сеңлесе. Узганла гомерем кайтыр микән сандугачлар булып сайрасам. Калдиш, Калдиш, Казан сөлгесе. Бигрәк матур иде өлгесе. Калдиш, Калдиш, Казан сөлгесе. Бигрәк матур иде элгесе, бигрәк матур иде элгесе. 30 имәни мөнәҗәте. Тыңлап бетсәгез, ярамаган булсагыз. İlahım sen tevalallah, yarattın kudretin birlen, neşet kıl rahmetin birlen, bizge düşken kazalarını. Neşet kıl rahmetin birlen, bizge düşken kazalarını. İlahım sen tilimsindin, bu dört nerseni kıl barı. Biri tevfik, biri iman, biri devlet, biri cennet. Biri tevfik, biri iman, biri devlet, biri cennet. Vakit жеткәч bir medresege, okur yazar hattanır, üstüne kilip Kur'an okur, senin ruhun şatlanır. Üstüne kilip Kur'an okur, senin ruhun şatlanır. Nice yüz ming izgi canlar barda dünya koydular. Siz de can teslim kılarsız, ibret alır bu vakit. Siz de can teslim kılarsız, ibret alır bu vakit. Rahmet. Хөрмәтле тамашачылар, гафу итегез, мин үземне кыскартырмын. Ярар, аһа. Хәзер журнал, газеталарга күчәбез. Иң беренче инде, әлбәттә, Миназим Сәфәров сине, Ватан Татарстан сәхнәгә чакырабыз. Күп еллар эшләгән безнең шәхесебез. Мөхтәрәм җәмәгать, Усман абый турында күп сөйләнде, кыскартырак куштылар. Чыннан да Аллаһ Тәгалә һәркайсыбызга гомер бирә, энергия бирә. Кемгәдер теге Кытай батарейкасы куя торгандыр инде. Менә Усман абыйга Duracell куелган. Ул чаба, җигерә, туктый тагы, чаба, җигерә. Ну, әйтәм, һәркемгә Ходай үзе биргәндер. Ләкин Яшьләр газетасында без күп кеше чыкты инде аның Яшьләр газетасыннан. Анда очраштык. Мин шунда да шаккатадыр идем Усман абыйга. Берсендә командировкадан кайткач, минем язган материалларымны пырак теге пыран-заран китерде дә, сызып ташлады да, күрмәгән, бармаган, сөйләшмәгән килеш тотты да язып бирде миңа материал. Мин әйтәм, болай буламыни инде, Усман абый дим үзенә. Шул вакытта ук күрәсең, язучылык ни сәләте булгандыр инде ул вакытта. Ләкин шунда бер сүз әйтте ул. Мин синең яткан бишегеңә күптән ятып чыккан инде, диде. Мин аны истә калдырдым. Шуңа күрә һәркемнең үз бишеге, Татарстан яшьләре барыбызга да бишек булды. Аны менә бүген динчеләр дә үз итәләр, яшьләр газетасында журналистлар да һәм язучылар да. Бер нәрсә берләштерәбез, Аллаһ Тәгаләдән шундый миссия белән туабыз, без бер эшне эшлибез сезнең белән, җәмәгать. Шуңа күрә мин аның язучы буларак әсәрләренә бәя бирергә хакым юк. Ләкин журналист буларак чыннан да без күп кеше белән аралашабыз. Усман абый ул яшендә бигрәк тә инде үзе күргәннәрне, үзе белгәннәрне язып калдыру бер акыллы кеше әйткән бит. Тора-бара әдәби әсәрләрне сюжетын уйлап чыгарга кирәк булмас, булган әйберләрне язарга кирәк булыр дигән. Шуннан да без кемнәр белән яшәгәнбез, кемнәр булган, аларны тоташтырып торучы күпер кирәк. Усман абый, әле сезнең язасыларыгыз бардыр дип уйлыйм. Мин үзем дә Ватан Татарстанга күчкәч, Алып карыйм фотоларны, белмим күбесен. Мин соңрак килдем иченнән дә. Шуннан шуңа күрә әйтәм, Госман абыйдан сорарга кирәк. Ул Совет Татарстаны вакытында ук эшләгән кеше. Ходай гомер бирсен, озын гомер бирсен, безнең кечкенә генә бүләгебезне кабул итеп алыгыз. Одеял булса зур мәшәкать түгел. Кыска, сыз. Рәхмәт, рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт. Татарстан яшьләре Атлас Гафиятов үзе утыра, бик хөрмәт итеп килгән. Рәхмәт. Күп еллар эшләгән кеше ничек хөрмәт итмисең? Чыннан да Госман абый турында күп сөйләп булыр иде, ләкин кыска торырга кушалар бит. Ул үзе дә әллә ни күп эшләгән кеше түгел, 17 ел гына эшләгән кеше Татарстан яшьләрендә. Мин аны менә Фоат абый әйтмешли, 70 еллар ахырыннан беләм, мин ул вакытта Яшь Ленин газетында эшли идем әле. Госман абый Татарстан яшьләрендә, менә Назыйм белә инде. Бер-ике әйберне генә әйтеп китәм. Менә Госман абый белән бер йортта торабыз без ничә ел инде, журналистлар йортында, Чистай урамындагы. Но мин аны аңлап бетерә алмыйм әле хәзергә кадәр. Ничек ул шушылай яшь кала алган, әйме? Спорт белән дә шөгыльләнмәгән, әйме? Ну, чабып йөргән кеше ул. Аннан соң менә Назыйм белә инде ул вакыйганы. Бер-ике генә әйбер сөйләп китәм. Мин әле ул вакытта Татарстан яшьләрендә эшләп йөрим. Усман абыйлар, Татарстан яшьләре Усман абый оештырган, киткәннәр Тәмтегә бер вакыт. Тәмтедә бит җиләк-җимеш бакчасы бар. Шулай бит? Шунда барганнар, инде башта чәй эчәләр бит инде язганчы. Аннары инде чәй эчеп чыккач теге фән кандидатлары тегендә сөйли мине. Әйе, чияләр турында, алмагачлар турында сөйли бит инде. И бер вакыт барып җиткәндә бер чия башында Госман абый утыра икән. Болар лекция тыңлап йөриләр, калганнар, Назыймнар, ниләр, Сәмбәрчеләр. И бер чиләкне тутырган, икенчесенең яртысына җиткән, ашаган инде шактый гына. Менә шундый кеше ул Госман абый. Мин аны аптырыйм. Мин теге гаҗәпләнгән әйберләр бик күп, менә тагын берсен генә әйтеп китәм. Безнең бакчалар да бер тирәдәрәк, Киндирида. Ул инде элек машина белән йөри диде, хәзер ни өчен әзрәк аңлый башладым мин, җәяү йөри ул. Акчага да теге электричкадан төшәбез бит, элек бер 15-20 ел электричкадан төшәбез дә Киндирида барабыз. Госман абый бара ди, кулларын селкәп. Ә тормыш иптәше ди, Сөембикә апа бара, ике сумка күтәргән авыр гына. Әйтәм, Госман абый, ал инде бер сумкасын, әйтәм, Сөембикә апаның. Юк, нәрсә, менә анда да юмор хисе әйтеп куя. Нишләп инде мин ди, шуның өчен өйләндеммени ди, хатынга сумкасын күтәреп йөрер өченмени ди. Госман абый менә шундый кеше ул. Инде Госман абый син, юрган да бирделәр, карават та биргәннәрдер инде ана Марис Шәрипович теге күркәләр, ниләр дә бирде, мин күркәләр, ниләр алып килмәдем. Татарстан яшьләренең фирменный чашкасы бар чәй эчәргә. Аннан син бит инде иртән чыгасың, мин иртән эшкә барганда, ул 8 тулганда, Госман абый уже кибетләрне әйләнеп кайткан була, җирдән, базарларны бөтенесен. Футболка, кепка, чабып йөрергә, и инде язу-сызу әйберләре яме, рәхмәт. Озак яшә, Госман абый, давай. Рәхмәт. Мин инде сезнең арада иң беренче рәттә бирәктә утыручы шагыйрә Шәмсия Җиһангированы күргәч, куанычым эчемә сыймады, чөнки бәлки берәр җыр җырлар дигән минем нияткә сез кушыла торгансыздыр бит. Әлбәттә, кушылалар, белеп торам бит мин аны. Шәмсия Җиһангирова, шагыйрә. Рәхим ит. Хәерле кич, кадерле милләттәшләр. Мин үземне кыскартмаска булдым инде, чөнки үз белдегем белән сезнең каршыга җырларга дип чыгуым түгел. Мин Госман ага үтенече буенча шул җырларга җөрьәт иттем һәм табадан яңа гына төшкән шигыремне укып китергә рөхсәт итегез. Госман агага 2018 елның 10 гыйнварында 85 яшь тулды. 2018 елга аяк баскан көннәрдә 85 яшь тулган имеш безнең Госман Гомәргә. Кеше ышанмаслык сүзне чын булса да сөйләмә. 50 яшьтә биреп булмый әле Госман Гомәргә. Күңел сафлыгында аңа табылмас һич тә тиңнәр. Чынлап яратабыз сине, белеп тор, Госман Гомәр. Телик аңа озын гомер, якты кояшлы көннәр. 90 яшенә җиткәнче, 100 яшьне узып киткәнче, яшәсен Госман Гомәр. Һәм Менә бу самавыр түбәтәе кадәр генә калфакны юкка киеп чыкмадым. Госман абыйның үтенече буенча халкыбызның Кызыл төлке җыры. Кызыл төлке урман күрке батыр егет дусларым Күрке батыр егет дусларым ил күрке Кызыл төлке бармы ай җиреңдә Батыр ирләр бармы соң илеңдә? Батыр ирләр бармы соң илеңдә? Батыр ирләр бармы ай илеңдә? Сөюләрең бармы соң күңелеңдә? Сөюләрең бармы соң күңелеңдә? Сөюләрең булса, әй күңелеңдә, батыр ирләр күп туар илеңдә. Батыр ирләр күп туар илеңдә. Рәхмәт, Шәмсия ханым, бик зур рәхмәт. Менә бик хөрмәт иткән журналлар дип уйлагансыңдыр инде, журнал, газеталар. Озантлары бар микән? Татарстан журналы бар микән? Мәдәни җомга, Татарстан телерадио компаниясе. Ага, бу, бу әйбәт булды әле бу. Бу бик әйбәт булды әле бу. Шуннан белерсез, мин комментировать итеп тормыйм. Алга таба барабыз, җәмәгать. Татарстан телерадиокомпаниясе яздыра. Яздырамы? Киләчәктә радио тапшыру булачак. Радио тапшыру булачак? Ярый, рәхмәт аларга, әме? Рәхмәт, яздырып барыгыз. Яздырып барыгыз, бик әйбәт. Кайвакытта менә шулай концертлар куясың, әйме син телевизордан күрсәтәләр, ә үзең белмисең дә язганын. Әллә ниләр сөйләп ыргытасың, шуннан герой булып кит кайтып китәсең. Халык ярата шуннан соң, ә башка кертмиләр тегендә. Менә шулай, яшерен генә язып яталар. Ну, үзегез карагыз ни кирәген. Бер дә әле артыгы булмады. Матур гына бара, бик матур. Балык бистәсе, туган якларыгызга сүз бирәбез. Әлбәттә, сине котларга бер өер кызлар килде, барысы да чибәрләр. Алар сезгә җыр тәкъдим итәләр, бер очтан котларлар сезне, сине башта чыгып. Рәхим итегез, Яз ансамбле! Хөрмәтле Госман Гомәр улы! Балык Бистәсе төбәгенең дөньяда бик күп талантлы шәхесләр бирү инде һәркемгә мәгълүм. Туган яктан читтә яшәп тә, якташларына үрнәк булырлык танылган шәхесләр арасында үзенең иҗаты белән кешеләрнең күңеленә үтеп, аларны дәртләндереп торучы якташларыбызның берсе, әлбәттә, сез, Госман абый. Балык Бистәсе районында туып үскән кеше буларак, сездә безнең як кешеләренә генә хас сыйфатлар бар. Сез тырыш, эшчән һәм горур. Якташ буларак, ирешкән иҗади үрләрегез белән без, Балык Бистәлеләр, һәрчак горурланып яшибез. Сезнең уңышларыгызга сөенәбез. Күп еллар дәвамында татар милләтенең рухын, милли үзенчәлеген, телен, әхлагын саклап һәм үстереп, халыкка җиткерүче кеше буларак сез, һичшиксез, олы ихтирамга, чиксез мәхәббәткә лаек. Сезне Балык Бистәсе халкы исеменнән күркәм гомер бәйрәмегез белән чын күңелебездән тәбрик итәбез! Сезгә саулык-сәламәтлек, матур тормыш, рухи күтәренкелек, иҗади уңышлар теләп калабыз. Ә инде без сезгә бүләккә җыр алып килдек. Яз вокаль ансамбле башкаруында Яшик сөенеп кенә дигән җыр тәкъдим итәбез. Гөлсәрвәр сүзләре, якташыбыз Габдразак Мингалиев көе. Чәчкәләребезне рәхим итеп алыгыз һәм рәхим итеп тыңлап үтегез. Ай, рәхмәт. Бәхет өчен яшик әле дигән сүзләре әллә ничек күңелдә калды. Нәрсәдер җитмәгән кебек. Әйбәт. Шул котырта, котырта, шул сүз дә котырта хәзер. Шундый яшькә җиттек, ә? Усман, белмим, малай, мин 85-кә җитермен микән дип анысы әйтеп булмый. Ярар, өмет шайтандай. Яшәргә язсын барыбызга да, шундый ук тамашачылар белән гел күрешеп торырга язсын. Язучылар берлеге гөрләп торсын шушылай һәрвакыт. Сабалыларга сүзне бирәбез, дустым. Рөстәм Исмәгыйлев, рәхим итегез, ил администрация исеменнән дәдер, бәлки, бәлки газета исеменнән дә син, сиңа тапшырганнардыр дип беләм. Хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать, хөрмәтле Осман абый. Бүген безнең өчен, минем өчен, бердән, иң беренчедән үзем турында әйтеп китим әле. Беренче, иң беренчедән минем үзем өчен бик бәхетле шундый матур көн. Ни өчен дигәндә, үзенең чишмә башын, хезмәтенең, журналистиканың хезмәт башын башлап җибәргән Колхоз байрагы газетасында, ул хәзер Саба таңнары дип атала, мин аның эшен дәвам итәм дип әйтәсем килә. Осман абый, без Саба якларының сезгә менә эшегезне, хезмәтегезне башлап җибәргән вакыттагы этәргече зур булган икәнлеген менә хәзергесе көндә аңлап, сөенеп утырам. Мин шәхсән үзем. Чөнки чишмә башы, эш башы ничек итеп башлана, аның гомер буе дәвамы шулай бара дип саныйм мин. Менә Осман абыйның бүгенгесе көндә ирешкән дәрәҗәләре, аның язган әсәрләре, язмалары, бөтен чыгарган китаплары, алар барысы да мин горурланып, рәхәтләндереп шушы сәхнәдән әйтә алам, Сабадан башланып киткән дип. Бик зур рәхмәт, Осман абый. Амин, шулай булсын. Мин инде сезгә бүгенгесе көндә район хакимияте башлыгы Рәис Нургалиевичның бик күп сәламнәрен җиткереп калам. Билгеле бер сәбәпләр аркасында инде ул әлеге бәйрәмдә катнаша алмады. Ләкин түбәнчелек белән гафу үтенеп, сезгә үзенең бик тирән сәламнәрен җиткереп калды. Шулай ук инде сәламнәремне шәхсән үземнән әйткәнемчә, шулай ук сез эшләгән газета хезмәткәрләреннән, Саба районы халкыннан җиткереп калам. Осман абый, сау-сәламәт, исән, тыныч күңел белән, авыртмыйча, Ходай биргән гомерне озын-озак итеп яшәргә язсын. Бары тик изгелекләр генә булсын сезгә. Рәхмәт. Осман абый, бәләкәй генә сезгә бездән күчтәнәчебез. Сабан, нигә сабан шуны күчереп басып утыра хәзер. Шулаймы? Рәис, кайтып бирегез. Яхшы, яхшы. Яхшы. Сезгә кирәк. Рәхмәт, рәхмәт, Осман абый. Сау сәламәт. Бәләкәй генә дип күчтәнәчләрне әйтсә дә, Госман кулында булгач зур күренә. Зур күренә. Бәләкәй, бәләкәй булуың мондый вакытта отышлы икән. Рәхмәт. Алга таба барабыз. Кадерле дуслар, бар микән инде балтачлар? Менә гомер буе эшләп йөр шунда. И җан ни кылып шунда, и бөтен көчеңне бетереп, шуңа бәләкәй калгансың. Балтачта эшләп. Әйе, бик таулар булырга тиеш китапханәдән, әйе бит, сеңлем? Әйе, рәхим ит, рәхим ит. Менә бит. Хөрмәт итә беләләр. Матур кызны җибәргәннәр. Исәнмесез. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хәерле кич, Госман ага, хәерле кич алып баручылар һәм шушы кичәне оештыручылар. Хөрмәтле Госман ага, Аллаһ Тәгаләнең һәм Аллаһ Тәгалә бирәм дигән колына чыгарып куяр юлына диләр. Бүгенге кичәгә безнең район җитәкчебез һәм инде аның урынбасары Ринат Рашитовичлар килергә тиешләр иде. Әмма мин үз белдеклегем белән, Зинһар өчен, бу кичәгә мине җибәрегез әле, бу кеше белән үзем танышыйм әле, дидем Госман ага. Чөнки мин бүгенге көндә Казан сәнгать институтының Икенче курсында, магистр курсында укыйм һәм мин фәнни эш алып барам. Мин фәнни эшемдә, урысча әйткәндә, Литературная карта Высокогорского района. Һәм минем эшемдә сезнең эшчәнлегегез ассызыкланмады. Мин сезнең белән шәхсән үзем танышып, киләчәктә минем фәнни эшемдә сезнең дә безнең районга зур өлеш керткәнегезне мин хәзер инде беләм. Әле сезне хәтерләгән җитәкчеләр бар, сезне хәтерләгән безнең, сезнең эзләрегез бар безнең районда. Мин аларны инде төпченә башладым, таба башладым. Киләчәктә мин аларны табырмын, сезнең ярдәмегез белән билгеле. Һәм инде сез минем фәнни эшемдә литературная карта Биектауның әдәби картасында сез урын алырсыз, Алла боерса, Госман абый. Һәм инде мин сезгә зур рәхмәтемне җиткерәм. Безнең Биектау районында 37 филиал бар, китапханә филиалы. 37 филиалда да безнең январь аенда сезнең иҗатка багышланган кичәләр уздырылды. Сезнең юбилей кичәгез, юбилей датагызга багышланган кичәләр уздырылды. Сезнең китапларыгыздан безнең китапханәчеләр тарафыннан буктрейлерлар, хәзер инде без инновацион методлар белән эшлибез, буктрейлерлар ясалды. Һәм сезнең иҗатыгызга багышланган бездә конкурс узды январь аенда. Мин бик аптырадым, январь аенда сезнең иҗат кичәгез булмаганы һәм хәзер генә булганы. Ул минем бәхетемнән шулай кичектерелгәндер, Госман ага, чөнки миңа сезне шәхсән үземә танышырга мөмкинчелек биргәндер. Шулай ук мин үзем бүгенге көндә сезнең Юлбарыс тырнагы дигән әсәрегез белән әдәби марафонда катнаштым. Әдәби марафон аша безнең республикада, Татарстан Республикасында әдәби марафон барып ВКонтакте челтәрендә, Инстаграм челтәрендә әдәби марафон киң җәелеп бара. Һәм шул 100 кешегә мин сезнең бүген генә мин Госман абыйның кичәсенә барам дидем. Һәм мине тынычландырган, мине минем күңелемә ләззәт биргән шул факт булды. Сезнең иҗатыгыз белән кызыксыналар, сезнең иҗатыгыз белән сезнең иҗатыгызны өйрәнәләр. Һәм без сезнең бүген Юлбарыс тырнагы дигән әсәрегез буенча бик күп төрле фикерләр алдым үземә дә. Һәм киләчәктә мин аны инде ул ничектер хәзерге трейлерлар шикелле, хәзерге кинолар шикелле, ничектер теге икенче частен көтеп калабыз сездән. Әле ул Юлбарыс тырнагының икенче часте Илмир образында ничектер яхшы образларга әйләнеп кайтыр шикелле тоела. Бик зур рәхмәт сезгә. Дәвам итәбез һәм инде җыр сезгә тәкъдим итә Татарстанның халык артисты Искәндәр Биктаһиров. Шәп бит! Калдым караңгыларга, Рәхмәт, Искәндәр. Исән сау бул. Исән сау бул, исән сау бул. Сау бул, сау булашасың, Бик что ли? рәхмәт сезгә. Әйе, кердем кар урманнарга дип. Госман Гомәрнең кермәгән җире юк. Кар урманына түгел. Ага. Менә менә кая керлеге, кая кереп чыгып йөргәнлеге турында менә монда кушаматлары гына сөйли. Менә кушаматларын санап бетерешле түгел. Менә карагыз, шушы бәләкәй генә гәүдәне ни хәтле зурлау. Бу кушаматларда аның биографиясе, дәрәҗәсе, хезмәт юлы, иҗат эшчәнлеге һәм башкалар. Элегрәк редакциядә эшләгәндә аны карт большевиклар Гусманчик, Гумерчик дип йөрткәннәр. Университетта алман теле укытучысы Кирпичникова әби Партгеноссе, Партгеноссе Гумеров, ягъни партиядәш Гумеров дип йөрткән. Татарстан яшьләрендә эшләп алган 17 ел эчендә обкомол егетләре зурлап Госман Гумерович дигәннәр. Бу йөзең, битең, буең, сының белән хәзер дә маш кирәк инде синең бу. Гәзиткә Гусманчик. Сабалылар Казан корреспонденты. Чуть не Казан бандиты дип әйтмәгәннәр икән. Казанда төрек гәзите заманда башкам урынбасары, ягъни үзебезчә редактор урынбасары, урынбасары булып эшләгәндә аркадаш дуслары Госман әфәнде дип йөрткәннәр. Кирәк бит, бусы да кызык. Күп акча эшләү нияте белән берара Госман Гомәр поляк мафиясендә җитәкчелек итә. Шаяртып әйтү түгел, ат сәүдәсе белән шөгыльләнә. Шул дүрт аяклы Ту-четыреларны фура машинасына, ягъни самолетка төяп, ерак Иракларга озата. Поляк дуслары редакциягә шалтыраткач, пан редактор дип эндәшәләр икән моңа. Госман Гомәр акчаны кая куя дисезме? Бөтен Татарстандагы язучы, журналистлар арасында машинаны Госман Гомәр юнәлтә. Ижауга барып, завод цехыннан Москвичның ак төслесен сайлап ала. Калган акчасын журналистларны сыйлауга тота. Җиде-сигез ел дәвамында бишенче майда, матбугат көнендә, җиденче октябрь, октябрь түнтәреше көнендә һәр елны 150 журналистны сыйлый. Иң өлкән журналистларга акчалата бүләк һәм һәдияләр өләшә. Акыллы баш диген инде моны. Менә шулай ул безнең юбиляр. Әле бүген дә өстәл оештыргандыр. Молодец, молодец. Молодец, ник көлмисез? Шаярту түгел. Ага, мондый барсын да чакырасың. Мин кеше өстәлендә хуҗалык хуҗа түгел. Концертны озак сузсак, шул банкетлык кына кала инде. Ярый, алга таба барабыз, җәмәгать. Мин чакырам инде язучы, язучы, журналист, журналист, әсәрләре теге яңгырамый. Ә менә безнең халык артистыбыз әле зуррак та бугай, собственныгын бирделәр бит әле бу көндә. Котлыйбыз бурычтан. Әйе. Зөфәр Харисов, әйе, берәр монолог укып җибәрсә шәп булыр иде. Эшләп ашасын. Әйе, юкка бирмиләр. Әйе. Сезне котлау. Безнең аулак өйләрдән, киче турлардан башларгадыр бәлки бу хикәямне. Һи, ул аулак өйләр. Хәзерге яшьләр аны белмиләр дә инде, аларга тәтеми ул. Әнә аларга урам, исерек урамы. Безнеке сөю тулы мәхәббәт урамы иде. Сугыштан соң да әле нинди авыр, ачлы-туклы көн күргән заманнарда да аулак өйләрнең кадерен, тәмен белеп, мәхәббәтнең самимилеген татып яшәдек. Клуб бар иде ансы, һы, ник булмасын. Егет-җилән башта шунда җыелабыз, домино сугабыз, шашка уйныйбыз, гәҗит укыйбыз, аннары бер тирә яшьләр авылны урам очларга бүлеп, аулак өйләргә таралышабыз. Эзлибез әле, кызлар кемнәргә җыелган бит. Арада үлүчеләр бар, тик алар серне ачып бетермиләр, килкиләрдән яшерәләр. Кечерәк яки әле сөйгән кызлары булмаган малайларны шулай атыйлар. Бичаралар, тәмам күшегеп, өйләренә ычкынырга мәҗбүрләр. Кышкы төн аеруча салкын. Ул чакларда суыклык 35-40 градус тирәсендә торды. Шулай ук кайры тун киеп йөрүчеләр дә сирәк, электән хәлле саналган гаилә малайларында гына. Ә безнең өстә юка бишмәт, күбебездә тән җылыткыч сырма. Итекләр тишек, үкчәдән Олтан урынына тутырылган салам тырпаеп йөри. Тунлы малайлар ялгыш кына салам учмасына китереп басу белән олтан суырыла да чыга, кып-кызыл үкчә күренеп кала. Өеңә йөгерми хәлең юк. Чаңгы кебек каткан чабаталы малайлар чыдый, тишек итеклеләр кача. Төн суык дидем, ә йөрәкләр кайнар. Серле мәхәббәт кайнарлыгы җылыта. Без менә шундый идек. Сөяк эзләгән мәймәйләр шикелле йөрибез урам буйлап. Тәрәзәсе калын боз белән капланган бер йортта бишле лампа яктылыгы шәйләнә. Беләбез, кызлар безне көтә. Әкрен генә тәрәзә чиртәбез, эчтә ут сүнә. Имеш, йокларга яттылар. Борчып йөрмәгез. Кызларның яраткан уены инде бу. Ә беләселәре килә, тәрәзә артында кайсы оч егетләр икән? Аның Габдулласы, Сәлиме бармы? Уч төпләре кайнар сулыш тәрәзә бозына бәке тишә. Кара, берәү дә юк ич анда, ди күзәтүче кыз. Посканнардыр әле, ут яндырганны көтәләрдер. Кайсылар икән соң? Төн кошлары инде ишек төбендә, сак кына шакып куябыз. Кем бар анда? Без идек. Йомышыңны әйт тә кит. Җылынып кына чыгыйк инде. Өйалдына әче телләре чыкса, бер дә кызганып тормыйлар. Кайтып әниеңнең куенында җылын, ди. Минем синең куеныңда җылынасым килә. Һи, котсыз нәрсә. Котым очты, әнә Сабира апаларның капка баганасына барып кунды. Катырып үтерәсез инде, Саҗидә, җанашым, иртәгә сулы чиләкләреңне тау башына үзем менгереп куярмын. Әкрен генә келә күтәрелгән ишетелә. Салкын һавага уралып өйгә кереп тулабыз. Бишмәтләребезне мич артына томырабыз, үзебез кәммияләргә тезелешәбез. Кызлар сәкедә, итәкләрен җәеп, кулъяулык чигәләр, егетләренә йон перчатка бәйлиләр. Сүз төрттерү китә. Борының өшегән бит, Сәлимҗан, ул тизрәк. Синең иннек кирәк аңа, Махибәдәр. Битеңә бер пот итеп сылагансың, хәерсез. Калмадымы бераз? Махибәдәр нишләргә дә белми, янындагы ахирәтенә борыла. Бир тизрәк көзгеңне. Абау, кызлар күбрәк киткән ич, бесплатный. Кичә Сәлимҗан бүләк иткән иде. Һей, алырсың ул карыннан. Җавап мәгънәле булыр. Чикләвек шәлтерәмәгәч, кесәдәге тишектән төшеп калган, пудрасын җил туздырткан. Бездә кызлар чикләвегенә каршы иннек, пудра, кайчакларда кәнфит-фәлән бирү гадәте бар. Сәлимҗанның җавабы шуңа ишарә. Әмма кесә такырлыгы бу йоланы уптым гына үтәргә мөмкинлек бирми. Үтәлгән тәкъдирдә дә бер-берсенә Сөйгәннәр өчен яшерен сер булып кала. Иннек ягынып, кәнфит белән сыйланып алгач, беразга тынлык урнаша. Фатыйх, ул тубалың чебеш чыгармый микән инде? Әле күкәй генә сала, ди Фатыйх. Гармунчы Фатыйх көндәге сүзләрен кабатларга мәҗбүр. Салкын бит, җылынып җитмәсә, теле ябыша диләр сиңа. Ә син тел тәмам шарланып беткән. Күрче, гармуны урынына үзе сайрый бүген, бик ялынганнар, ди. Кызлар гармунсыз гына җырлыйлар. Кара туры атларыңны җигәсең дә китәсең, шул гадәтеңне яратам, сагынып килеп җитәсең. Аннары егетләр дә аваз сала. Кара дугалар килешә баш күтәргән атларга, Ал чәчәгем дияр идем, карамасаң ятларга. Әйдәгез арка сугышлы уйныйбыз. Әйе шул, Фатихның чебешләре үсә торсын. Сәке йөзлегенә төшеп утырган кызларның алдына иң таза егетләрнең берсе башын яшерә, кулын аркасына куя. Чалт берне! Син! Кире ят! Бу юлы син менә! Кем сукканын белгәнче, тинтерәтәләр егетне. Хайран гына шапылдаталар, куллары кызарып бетә. Ниһаять, кызлардан берсе килеп каба. Аңа йомшаграк итеп чәпиләр. Катырак төшсә, шундук аваз сала, Абау, кулың тоз, тол кызга өйләнерсең әле! Кыз булгач, тол, тол икән, кыз булмый ич инде ул. Миңа кайсысы да ярый. Ярый икән, ят әйдә! Тирләтик әле шуны, кызлар! Монда кемнең кемгә ничегрәк төшерүеннән дә бөтен нәрсәне чамаларга була. Әйтик, чираттагы җәзага тартылган егеткә бер кыз чәбәп куйгырды, ди. Белә егет, кем сукканын, юри икенче берәүне сылтый. Тагын ят! Кыз канатларын җәеп, башкаларны киртәли дә уч төпләрен уып куя, үзем янәсе. Шәп тагын берне, җаныкаем! Белми инде, һе, шул рәвешле дәвам итә, кыз тотылмый, икесенә дә рәхәт. Башка берәү кулы төшкәч кенә тукталалар болар, туктала болар арасындагы мәче тычканлы уен. Чын җәза алучыны тәмләп-тәмләп җәфалыйлар аннары. Ниһаять, чебешләр борынлый башлый, Фатих телләренә басмыйча гына гармунын гыж-гыж китерә дә тубалның эченә җылы һава тутыра. Кызлар гына тубал ди, үрти. Фатихның җиз телле тальянкасын тирә-як авылларда да яхшы беләләр. Ник димәктән, кичке уенда бер тәртип, бер тартып җибәрсә, бөтен Иж муе моң белән тула. Фатих заманында авылдагы атаклы гармунчысы, авылның атаклы гармунчысы саналган Шакир абый малае өч яшеннән үзе гармунга ябышкан. Ул уйнамый да кебек. Телләр өстендә нәзек бармаклары гына йөгерә, гармуны үзеннән-үзе сайрый. Кызларны җилкендерә белә Фатыйх. Егетләргә дә җем тыңларга, тыңлап утырырга димәгән. Һе, ул чыгарып бииләр. Һа, алай икән, кызларда да чират җитә. Теге яки бу егетне аяктан егабыз дип биергә керешәләр. Ярышып тыпырдашалар. Арыгач, түгәрәп ясып, Биюне җыр белән дәвам итәләр. Кулларның кайнарлыгы, йөрәкләрнең ялкыны шул чакта сизелә инде. Әгәр берәр кыз кулыңны кысыбрак тотса, ул төнне күзләреңнән йокы качасын белеп тор. Бу инде тизрәк йөзек салыш, йолдыз санау уеннарын башларга сәбәп була. Менә йөзек салыш уены башлана. Һей, ул йөзекне әйтәм. Бүген кызлар киереп йөри торган кашлы алтын яки көмеш йөзек түгел, ә сабы сынган алюмин кашыктан чүкеп ясалган. Сәки йөзлегенә безнең уенга алюмин дигәне дә бата. Сәки йөзлегенә гомер узу белән саргаеп, шомарып беткән скәмьяләргә тезелешеп утырабыз. Уртага йөзеген тотып бер кыз чыга. Фатих Әпипәне сайрата. Кыз биеп, безнең учларга йөзек салгандай кылана. Туктап кулларын чәбәкли. Йөзек кемдә, йөгереп чык! Учында сер саклаучы сикереп уртага чыга. Бит күршесе аны тотып калырга тиеш иде. Эләктерсә, йөзек иясе җәза ала. Җаны теләгән егет яки кыз белән өйалдына йолдыз санарга чыга. Ни дисәң дә, өйалдында аулак инде. Һе, салкынга гына түзәрсең ансы. Беренче елларда үзем дә, нәрсә сөйләшәләр икән шул тиклем, дип гаҗәпсенә идем. Гөлҗиһан белән йолдыз санарга чыга башлагач, моның серенә төшендем. Болай ул миннән ике яшькә олырак, абыйдан өч яшькә кечерәк. Бергә уйнап үстек. Каз бәбкәләрен сакладык, бозау арканларга йөрдек. Ничектер, аерылмас дуслар кебек идек. Кич утыруларга чыга башлагач, бөтенләй ычкындык. Яхшы мәгънәдә, әлбәттә. Әллә ни булды шунда. Сиздерми генә йөрәкләребездә ут дөрләде. Мәхәббәт уты. Йөзек салышта җәзаны юри үзебезгә алып, йолдыз санарга ешрак чыга башладык. Тегеләр ни сөйләшә икән дигән сорауга җавап та табылды. Тәки белмәдең мин сукканны, ди Гөлҗиһан. Синмени ул май белән сылаучы? Кулларың шул чаклы йомшак, мамык кебек, ипидер менә. Учларың кызарып бетте, менә тотып кара, нинди кайнар. Чыннан да, Гөлҗиһанның куллары ут кебек. Кайнарлыгы йөрәкне өтә, кызның кочагыма ныграк кысам. Шулай сүзсез бик озак утырабыз, йөрәкләребез генә сөйләшә. Эчтәгеләр көтеп, көтек булганнардыр инде, ни гәпләшәләр болар дип аптырыйлардыр. Безгә аларсыз да рәхәт. Хәер, арабызда сүз эзләп кесәгә кермәүче егет-кызлар да җитәрлек. Озаграк торуның җаен-әмәлен табалар, имеш, алар да төшеп калганнардан түгел, бу дөньяның рәтен беләләр. Кичтән чынлап та кызганам мин сине, Сәлимҗан. Кызгансаң соң, әйдә, йөрибез Махибәдәр. Вәгъдә бирешик шушында. Беркемнән кыерсыттырмам үзеңне, ипидер. Туңдырып бетерәсең инде. Бәй, кер минем бишмәт эченә. Тышта Сәлимҗан белән Мәхибәдәрдән дә озак торган торган кеше булмый бу кичтә. Аларның йөрәгенә ут үрмәләгән, башкалар да сизә билгеле. Әй, күктә йолдыз калмагандыр инде безгә дигәнен дә чүпләгәннәр болар. Сәлимҗан сунарчы ич, урманга куян атарга алып баргандыр. Кара, калтыравына Махибәдәрнең үзе көлгән була тагын, дип битәрлиләр кызны. Гөлҗиһанны бер дә күрмисез, ди Махибәдәр, ахирәтен кочагына кысып. Бүгеннән башлап алар сердәшләр. Шулай булмыйча, икесе дә егетле кызлар ич хәзер. Аулак өйләр таныштырды, кавыштырды күбебезне. Бөреләнгән мәхәббәт очар канатлар куйды. Аны җил-давылга да сынап ныгытты. Аерышулар юк та кебек иде ул елларда. Булса да, сирәк очрагандыр. Җитди сәбәпләр аркасында, бәлки. Хөрмәтле дуслар, сез Госман абыйның Чия чебене нәсереннән Аулак өй өзеген тыңладыгыз. Инде кызыксындырдагыз, алып укыгыз. Бик кызыклы. Мин инде кыскартып, кыскартып, кыскартып укыдым. Шулай да озынга да китте ахрысы. Рәхмәт. Усман абый, сине чын күңелемнән бу олуг бәйрәмең белән тәбрик итәм. Ходай Тәгалә сиңа күпме гомер биргән, шуны үз акылыңда, якыннарың белән, туганнарың белән, балаларыңның, оныкларыңның, дус иптәшләрең сиңа булган җылысын, мәрхәмәтен тоеп, озын-озак гомер итәргә, бәхетле матур картлыклар күрергә насыйп булсын. Рәхмәт булу. Рәхмәт. Рәхмәт. Әйе, Зөфәр, рәхмәт. Синең бу әсәреңне укыгач, Госман, ни, тегендә 339 нчы биттә үче алдан алынды дигән бер нәрсәне җамап куйыйм әле. Үче алдан алынды. Эх, бу бериш түрәләр. Әллә кем булып йөриләр дә, пенсия яшенә җитәр-җитмәс бер хаҗәте калмаган бакыр акчага әйләнәләр. Теге чакта ТАССР Югары Советы Президиумы рәисе Салих Батыевка Социалистик Татарстан гәзитенең юбилей грамотасын тапшыргач, нәүбәт буенча Татарстан Министрлар Советы рәисе Гомәр Усманов кабинетына барып кердем. Бусадаган Атлау белән максатымны җиткердем. Янына кереп, күрешергә кул суздым. Мөһим миссия белән килдем бит, Гомәр Исмәгыйлевич, күзлек өстеннән текәлеп, утырган җиреннән теләр-теләмәс кенә кул бирергә мәҗбүр булды. Бер-беребезне күптәннән белеп, күреп белгәнгә, түрәнең кыланышыннан хурландым, билгеле. Без аның белән Чистай техникумында бер тирәдә укыдык. Ул механиклыкка, мин ат докторына. Берчак шулай урыс, берчак шулай Балык бистәсе пристаненда Чистайга пароход көтәм. Менә югарыдан Вера Засулич пароходы килеп туктады. Бер көтү яшьләр кемнән кемнәрнеңдер кемнәрнедер солдатка озаталар. Араларында Усманов та бар. Ике апасы һәм сөйгән кызы Оксана озата төшкәннәр. Егет егет Казанга китте, ә хатын-кызлар минем белән калды. Чистайга төнлә генә кузгалдык. Өске шүрлеккә урнаштым. Суык, дип, Оксана да минем янга үрмәләде. Кара моны, егете кузгалып китәргә өлгермәде, дип әрләде апайлары. Үзе теләгәч, Чистайда Оксана белән беркадәр вакыт очрашып та йөрдек. Балалар бакчасында тәрбияче булып эшли иде. Теге чакта министрлар хуҗасы үземә кул биргән булса да, соң иде шул инде. Тиешле үч алынды. Менә сез, менә сез Шәмсия белән күзгә күз карашып торалар. Син беләм инде, син тагын берне җырла әле диюең бу. Тагын берне җырла әле, Шәмсия ди. Кичә без җылы бер ничек очрашуга әйләнде, әйе бит. Җылы рәхәтләнеп утырасыз, кайберләре оеп утыра. Әйдә, оет әле тагын. Кадерле дуслар, Госман абыйның үтенече буенча аны юбилей белән котлап, халкыбызның Маһирә дигән көен тыңлагыз. Асылда гына ефәк биш сапламла, бишесе дә бергә бәйләнгән. Әдрәс биш Чишмә буй-буй каралы, сине күргәч зиһенем таралды. Җаныкаем, бәгърем, багалмам ла, бәхетләрем сиңа бәйләнгән, Маһирә, төштең бәгъремә, йөзеңне күрми түзә алмыйм, Маһирә. Төштең бәгъремә. Юбилеең белән, Госман абый! Озак, озак еллар милләттәшләрнең шушы матур җырларына иркәләп барабыз. Бергә, бергә куанырга булсын. Рәхмәт. Шәмсия әйтәм ич, күңеле егетнең булды. Мин Рәшит Сөләйманны гына урыннан кыймшата алмадым. Ни дисәң дә, кылычы бар иде. Куркытты. Куркытты кылычы. Алга таба барабыз, җәмәгать. Мин шуңа күрә тиз тотам бу хәтле кешене инде үзе шул хәтле тиз арада ничек тә барыбер әһәмиятле булды. Кичәнең анысы сүз дә юк. Җылы булды, имә шуңа күрә тагын да җылытып җибәрер өчен һәм аны кайнатып чыгарыр өчен мин сезнең каршыгызга, хөрмәтле тамашачылар, чакырам Газинур Фарукшинны. Газинурны тоттым. Ахырга хәтле сине тоттым. Молодец. Монысына, монысына. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар, тамашачылар. Мин Казанга килгәч, консерваторияләрдә укыганда иң беренче минем танышкан язучы, журналист, мине язып чыккан Татарстан яшьләре газетасына ул Усман абый булды. Менә шул 80 елларда ничек буе да, чырае да ничек булса, бүгенге көндә дә буе да, чырае да шундый. Бер грамм да югалмаган да, артмаган да кеше бу. Үземнең дустым Сафиян абый Ибраһимов бүләк итеп калдырган, әллә кайчан бүләк иткән дусларга гына җырлый торган Гата Нуруллин сүзләренә бер җыр бар. Бу җыр «Картаямыни соң бу йөрәк, Усман абый» дип атала. Әкрен генә искән җилдә яшьлек үтә, минем күңелем тынмай шулай һаман да нидер көтә. Картаямыни соң йөрәк, маңгайлы сырланса да, үтте яшьлек юләрлек дип җырларда җырланса да. Картаямыни соң йөрәк, маңгайлы сырланса да, үтте яшьлек юләрлек дип җырларда җырланса да. Мәхәббәт яшьләрдә диләр була ул һәркемдә дә. Мәхәббәтсез торып булмай олыгайган көннәрдә дә. Картаямыни соң йөрәк, маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек юләрлек дип җырларда җырланса да. Әллә гашыйк булдым инде яшьләй сөйгән яр кебек, әйтерсең лә берәү килгән. Иркәләсе бар кебек. Картая белисең йөрәк маңгайлар сырланса да, яшьлек юнәрлек дип җырларда җырланса да. Картая белисең йөрәк маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек юнәрлек дип җырларда җырланса да. Картая белисең йөрәк маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек юнәрлек дип җырларда җырланса да, җырларда җырланса да, җырларда җырланса да. Усман абый. Дөрес икән. Афәрин, Газинур, рәхмәт. Бүген Әхмәт Каримов бигрәк тә итеп дәртләнеп уянды. Әйме, сизәсеңме? Усман ага. Әйе, Әхмәт Каримов, Газинур Фәрухшин. Тагын бер. Инде әйе, рәхәтләнеп, йомгаклап сүз әйтер вакыт җитте. Язучылар берлеге рәисе Данил әфәнде Салиховка рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Госман ага, Госман ага килеп, Данил энем, мин укучыларым белән Тукай клубында очрашсам, ничегрәк булыр ике дигән төстен мин күтәреп алдым. Бу кичә адәм баласы ничек яшәргә тиеш дигән сорауга җавап бирә торган кичә. Менә карагыз, безнең каршыбызда 85 яшьлек егет басып тора. Сугыштан соң туып, барыбыз да беләбез, монда өлкән буын бик күп утыра. Нинди генә авырлыклар күрмичә, нинди генә газаплар чикмичә, ул бүгенге көндә дә армый, талмый халкына хезмәт итә. Аның Фоат Галимуллович әйтеп киткән иң соңгы китабындагы безнең шәхесләребезне шәрыклавы да аны үлмәс итте. Арабыздан киткән менә шушы республикабызның данлыклы мәшһүр улларын ул тарих битләренә язып калдырып кына да үзенә һәйкәл салды. Шуның өчен дә, Госман ага, сезгә без, Татарстан язучылары, синең каләмдәшләрең олуг рәхмәтлебез. Изге эштә, изге гамәлдә син яшисең. Бүген син татар милләтен, татар улларын дога белән соңгы юлга озатуда да үзеңнең кыйммәтле эшеңне башкарасың. Син бүгенге көндә дә мәчет юлында татар балаларына үзенең кыйбласын күрсәтеп яшисең. Һәм шулай дәвам ит. Синең мондый игътибарлы эшең һәрвакытта да халкыбыз күңелендә ул һәрвакытта да сакланачак. Яшәргә язсын әле, матур итеп иҗат итәргә язсын, яңа әсәрләрең тусын. Тагы да синең юбилей кичәләреңне шушылай матурлап уздырырга язсын. Ә инде хәзер рөхсәт ит, үзеңнең каләмдәш дусларыңның йөрәк серләре салынган, матур сүзләре, сиңа аталган җылы сүзләре язылган рәхмәт хатын тапшырырга. Госман ага ул терекөмеш. Ул бар җиргә дә җитешә, бар җиргә дә өлгерә, бөтен әйберне дә уйлап эшли. Аның бу кичәсенең апрельгә калуы да Тукайның туган көннәре якынлашкан көннәргә туры килүе белән бәйледер. Инде без Тукай аена кердек. Безнең апрель ул Тукай ае. Тукай аенда мин сиңа Тукайның энциклопедиясен бүләк итәм. Ә инде безне зурлап килгән укучыларыбызга, тамашачыларыбызга олуг рәхмәтемне белдерәм. Усман туган, хәзер сиңа үзеңне сүзне бирәбез һәм сәхнәгә әлбәттә синең яныңа кызың белән киявеңне чакырабыз. Рәхим итегез. Туганнарны, туганнарны шулай ук, әйе. Рәхим итегез. Әйе, күрик, күрәсе килә. Туганнар, туганнар, әйдәгез монда. Туганнар, туганнар, туганнар. Бигрәк уңганнар. Кереп киткәннәр, гел бөтенләй онытканнар менәсен. Әйе. Газинур сүзеннән бер нәрсә отып калдым. Бирәсең яшәргә. Сугыштан сугышка кадәр туган балалар без барыбыз да. Шуңа күрә шундый якын, шундый рәхмәтле бу кичәләрдә менә үземә яшәргә дәрт алып кайтам. Бу безгә әйтә. Госман ага, Аллаһ Тәгаләбез безне туганлаштырды. Мин аларга килен булып төштем Мадыш районыннан. Дөнья куласа, әйләнә дә менә шушылай иттереп, шушындый шәхес белән, шушындый зур кеше белән без горурланабыз. Барчабыз да, балаларым исеменнән, оныкларым исеменнән, барча туганнар исеменнән сезне юбилеегыз белән чын күңелдән котлыйбыз. Исән-сау булыгыз. Симбикә апа белән балаларыгыз белән горурланып, шатланып бергәләп яшәргә ярмый. Амин, Алла бирсә. Менә сәхнәдә дә гөрләшеп торалар бит алар, күгәрчен шикелле, гөр-гөр-гөр-гөр килеп. Кайчан? Беткәндә. Беткәндә. Әйе. Тагын кемнәр? Әйдә. Менә кызым, киявем, бусы двоюродный братым, бусы бер туган сөт туганның малае, Азинур. Киленебез, әй, минем племянница, әйе. Энемнең улы белән кызы. Әйе, әйтер сүзләрең бардыр бит, кемнәр? Әйтер сүзләрең үзеңнеке? Әйе, менә тамашачыга мөрәҗәгать. Мөхтәрәм тамашачылар, газиз кардәшләрем, тавыш бетте монда. Болай да сөйли белмим мин, но чыккан саен шулай әйтәм, сөйли белмим, гафу итегез, яза гына беләм дип. Бүген дә шуны кабатларга туры килә. Килүегез өчен Аллаһның рәхмәте яусын. Озын, хәерле сәгать, бәрәкәтле гомер кичерегез. Шушы очрашуларга рәхәтләнеп йөрегез. Бу залны безгә Аллаһ Тәгалә үзе бирде. Каран, тагын аксакал да бар икән әле. Еш килегез, еш очрашып торыйк исән сау вакытта. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт сезгә. Тагын бер тапкыр. Кабул итәм. Котлыйм. Сиңа исәнлек, саулык, озын гомер телим. Әти яхшы, әти. Вот. Данил Хабирахманович, вот шулай бераз каушаудан бу залны Аллаһ Тәгалә бирде ди. Син Аллаһ Тәгалә. Безнең өчен якын булган дәү абыебыз, әтиебез урынына калган безнең әтиебез дә, дәү әтиебез дә. Дәү абый, без сине ихлас күңелдән яратабыз. Син безнең өчен акыллы, сабыр, җитди. Беркайчан үпкәли белмәс, үзенә авырлык килер, аны әйтмәс. Син алдагы көндә дә сиңа иман байлыгы, исәнлек, саулык, тәтә апа белән бергә тигез гомер итегез. Бәхетле картлык. Һаман шулай елмаеп тор, дәү абый. Кызым дип өзелеп торасың. Бик рәхмәт бик зур сиңа. Сиңа. Осман абый, без өчен гел Госман абый булды ул. Без бала вакыттан гел Госман абыйны көтеп ала идек авылга кайткан вакытларында. Гел Госман абыйны шул вакыттан истә калды инде безнең. Гел Госман абый булды безнең өчен. Хәзер дә Госман абый булып кала инде безнең. Госман абый менә хәзер чын күңелдән тәбрик итәм бу юбилей белән. Озын гомер, тигезлек, татулык белән гомер итәргә, саулык, сәламәтлек. Чын күңелдән. Моның эчендә чәчәкләр дә бар, шушында. Кадерле Дәү абыебыз, сине чын күңелдән, ихлас күңелемнән шушы зур юбилей белән котлыйбыз. Тәбрик итәм, иптәшем оялды, артта калды утырып. Шуңа күрә оялды, может, күңелдә тулгандыр инде. Син гомер буе бик гадел кеше булдың, туганлы кеше булдың. Безне бик яраттың, барыбызны да, бер беребезне дә аермадың. Гел шулай мөлаем бул, шат бул, көлеп яшә, җырлап яшә. Гел шулай әле һаман каләмеңне ташлама. Син язган бөтен китапларыңны, бөтен әсәрләреңне укып бардык, укып барабыз. Элек тә әти мәрхүм дә ятыр иде, әнә абый язган дип. Диванга ятып, кырын ятып укыр иде. Шуңа күрә юбилеең белән озак яшә, авырма беркайчан да. Балаларның рәхәтен күр. Безнең рәхәт, сиңа без рәхәт күрсәтәбез, Алла кушса. Беркайда кайгырма, без синең терәгең булып яшибез һәм гомер итәбез. Рәхмәт. Осман, ни әйтер сүзең бар? Син минем янда торасың. Шулай ди, мин синең янда торам ди. Әйдә бергәләп халкыбызга зур рәхмәт әйтик бүген кичәдә сине зурлап. Син, Рафаэль, әйе, Сармышевны оныткан гаебет. Әйдә, мин өчәү торган вакыт, икәү торган вакыт. Ә? Кемнәр калдылар? Әйе. Менә бу миндән шул күрсәтеп тапшырган иде. Әйе. Әйе. Монда Рәүф тә килгән. Ул бетми бит ул, бетми, алар туа торалар. Син яшисең дә яшисең, алар туа тора. Бетмәйс. Әйдә, Рафаэль, тиз генә яме. Син бик матур китаплар алып килгәнсең бүләк итәргә. Аны бирергә кирәк. Дөрес, рәхмәт. Хәерле кич, тамашачылар. Минем Госман Гомәр райондаш, ул үземнең әтинең туганында Хәлифә апа Рәхимовта укыган егет. Алар 5 язучы чыктылар. Анда очучылар да бар иде. Шулай ук шулар арасында безнең иң якын яраткан артистыбыз ул ни Шәрәфи, Равил Шәрәфи. Менә шушы мин сугыш чоры балалары китабын яздым. Сезнең арада мин инде мәтәлеп йөрим шунда. Ул бик матур китап. Монда безнең керткән 3 якташ бар. Сезгә әйе, рәхим итегез. Монысы инде безнең күренекле композитор Фәтрахман Әхмәдиев. Ул аның турында шулай ук истәлек китабы язылган иде. Менә сезгә бүләк итәм. Рәхмәт сезгә. Озын гомер әле. Хәерле кич, җәмәгать, хәерле кич, гафу итегез, үзем дигереп мендем инде. Бүген безнең аксакалларыбыздан иң акыллысы, иң кечкенә булса да алтын зур булмый инде. Без аның туган көн үткәреп җибәргән идек, медальләр бирдек, әмма ләкин җитешсезлек булган иде. Аның таныклыгы соңрак калып килде, җәмәгать, шуңа күрә таныклыкны сезнең каршыда бирәм инде. Аннан соң тагы бер генә әйтәм, кем дә кем бүгенге көндә Госман әфәнде 85 яшенә җитәргә тели икән, безгә аксакалларга килегез. Мин чиратка бер 6-7 кеше яздым инде, һәм сезне дә язам. Шулай итеп, бездә аксакалларда 85-ке җитү бик искитмәле хәл түгел. Һәм менә шусы, сезгә рәхмәт хаты. Сезне олуг бәйрәмегез 85 яшь туган көнегез белән тәбриклибез. Калган сөйләп тормыйм. Безнең 90-нчы елларда булган бик матур көннәрдә ул безнең белән катнашты. Шуның өчен тагы бер кат сезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Әлбәттә, мин үзем әзерләгән кайбер текстлар төшереп калдырдылар, үземне кыскарттым, ниттем, бетердем. Ну, син аннан барыбер кыскармадың. Бәләкәй кеше генә әйткән, Газинур әйтмешли, Әй, шушылай бәләкәй ул ди. Ә озын кеше булса име, күкрәеп тә бәләгәеп бетерәме? Бу беткән бу диерләр. Әй, күрәсез, шул шул килеш. Шул килеш, әй, шул килеш кал, башың эшләсен, сәламәтлек. Әйдә. Ну, давай, 90-да очрашабыз инде. 90-да. Язучылар союзына, барлык җәмәгатьчелеккә барысына рәхмәт сезгә. Иң зур рәхмәтле халкыбызга.